Бүген безнең 16 январь, Арча районы, Арча шәһәре һәм якындагы булган районнардан без үзебезнең вәкилләрне, активларны, киләсе килгән татар кешеләрен һәм бүтән милләт кешеләрен чакырдык. Шуңа күрә эшне башлап җибәрәбез. Минем иң зур теләгем, әгәр дә ике сәгать эчендә эшләп бетерә алсак, без бер-беребезгә бик зур рәхмәтле булырбыз. Бу инде регламент. Әгәр дә инде күп тәкъдимнәр, сораулар, сөйләшүләр булса, без тагын да арттыра алабыз. Ләкин тәмам булгачтын да әле китмибез, без монда булабыз. Шуңа күрә бер-беребезгә килеп, әйткән фикерләрне язып килгән булса, тел белән әйтергә була. Һәм без инде үзебезнең стратегияне бүген үзебезнең халкыбызга, татар кешесенә, җитәкчеләргә күрсәтеп, Татарстан буенча, Рәсәй күләмендә, дөнья күләмендә инде шушы булган үзебезнең эскизны күрсәтеп, халыктан фикер, тәкъдим, тәнкыйть, бөтен-бөтен нәрсәләрне көтеп, көн саен бердәм булып эшли алачакбыз. Шуңа күрә иң мөһим әйберләрнең безнең берсе инде ул бердәм булу, берләштерү. Менә иң беренче мин әйттем инде, үзебезнең слайдны ачыгыз әле, Татарстанның 100 еллыгы буенча. Хактан да инде 2 ел элек безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич үзенең указы белән 1220 нче елда Татарстанның 100 еллыгына әзерләү төркеме ясап, без шуның белән эшли башладык һәм инде быел беренче январьдан 2019 нчы елда күп кенә чараларны беренче эш көннән башлап, ул безне тугызынчы январьда башланып китте инде, шушы 100 еллыкка әзерлек буенча күп кенә программаларны эшли башладык. 2020 нче ел, 100 ел дигәчтен, бу инде 1920 нче елда безнең Татарстан дөньяга килә, Рәсәй күләмендә субъект булып. Ул инде безнең май аенда карар кабул итә. Июньдә инде без Татарстан күләмендә аны карарны кабул итеп беренче җирле җитәкчеләрне сайлыйбыз. Һәм ә бүгенге көндә инде август аенда без инде Татарстан көнен үткәрәбез. Менә хактан да 100 ел эчендә Татарстан, Татарстанда яшәүче халкыбыз шундый зур лаеклы юл үтте. Һәм без бүген Татарстан буларак, үзебезнең президентыбыз Рәсәй күләмендә иң авторитетный субъектлар да һәм җитәкчеләрнең дә берсе. Бөтен позицияләр белән караганда Татарстан алда бара, хактан да бу бер ел эчендә генә, ун ел эчендә генә эшләгән түгел, хәтта 100 ел эчендә генә эшләгән түгел, ул безнең тарихыбыз, ул безнең яшәвебезнең аңлашуыбыз. Шуңа күрә теге 100 ел дигәчтен, 100 елдан гына түгел, менә без дини ягыннан хәзер инде ел саен июньнең уртасында, быел, Алла бирса, 15 июньдә Изге Болгар җыенда без үткәрәбез Изге Болгар җыены. Ә ислам инде бездә, Рәсәйдә 1000 елдан артык кабул ителгән. Шуңа күрә менә татарлар дигәндә, ислам дигәндә, безнең үзебезнең тарихыбыз бар. Һәрбер этапта без аны үзебезнең тарих институты ягыннан, Фәннәр академиясе ягыннан, бүтәннәр яктан нык өйрәнеп, күпләп-күпләп язабыз һәм халкыбызга күрсәтәбез. Ул безнең зур горурлык, ул безнең тарихыбыз, ул безнең киләчәгебез. Шуңа күрә инде стратегия дигәндә без һәрвакытта да төрле периодталарда, чөнки безнең күтәрелгән чаклар да булды, төшеп киткән вакытлар да булды, ләкин без һәрвакытта да бердәм булып һәм татар булып кала белдек. Һәм аның кала белүеге без үзебез генә турында түгел, без күп бүтән милләтләр турында да уйлап, һәрвакытта да бердәм турында әйттек. Ә менә бүген инде без үзебезнең бу стратегиянең эскизын күрсәткәндә, без әйтәбез, бу стратегия татар халкы гына өчен түгел, бүтән милләтләр дә өчен. Без Рәсәйдә ясагачтын иң беренче урыс халкы өчен дә, чөнки алар безнең кебек төп нәсел булып, аларның саннары күбрәк, бермә-бер. Без бердәм булдык һәм һәрвакытта да без Татарстанда эшлибез икән, ул һәрвакытта да Рәсәй күләмендә, бүтән милләтләр ягында һәрвакытта да уңышлы булып, һәрберсенә файдалы булып барып кайтты. Менә ә соңгы ел дигән, соңгы 100 ел дигәндә инде хактан да тарихи яктан бу зур вакыйга. Без беләбез инде, һәрбер буын ул 25 ел. Менә шушы 100 ел эчендә безнең дүрт буын үсеп, үз фикерләрен, үз эшләрен Татарстан өчен, татар халкын өчен, бүтән милләтләр өчен тырышып эшләгәннәр. Шуңа күрә без һәрбер муниципаль районнарда, шәһәрләрдә министрлыклар буенча, оешмалар буенча, халкыбыз арасында Татарстан буенча күп кенә эшләрне алып барабыз. Һәм инде без йөзьеллыкта дигәндә инде без башлап җибәргән идек Бөек Советлар Союзы белән, хәзер инде яшибез Бөек Бердәм Рәсәй күләмендә. Ләкин Советлар Союзын күбебез без залда шул илдә, шул чорда туып үскән һәм үзебезнең күп кенә нигезләрне шунда салган, әти-әниләрне аннан алган булсак та, ул ил инде юк. Шуңа күрә без әйтәбез инде, менә шушы ил югалган вакытта, яңа Рәсәй килгәндә, безнең яңа Татарстаныбыз да килеп чыкты. Шуңа күрә бик матурлап эшләгән вакытта без үзебезнең татар халкын яңа Рәсәйдә лаеклы урын алсын өчен 90 нчы елның башларында инде Бөтендөнья татар конгрессын оештырдык. Шуңа күрә без әйттек Татарстан түгел, без әйттек Рәсәй түгел, шуңа күрә бөтен дөнья. Без әйтәбез инде, Рәсәй күләмендә бүгенге көндә 5 миллион да 300 мең татар яши. Аның 2 миллионнан артыгы яши Татарстанда. Дөнья күләмендә без әйтәбез, без ун миллионнан әзрәк, без Төркиядә бар, Европа илләрендә, Америкада, Австралиядә, Кытайда, Япониядә, кайсы гына илгә бармасак та, безнең татар эзе, татар кешесе бар. Шуңа күрә алар бүгенге көндә инде яңа буыннар килә, тарихи яктан чыкканнар. Шуңа күрә иң беренче 90 нчы елның башларында оештырылган Бөтендөнья татар конгрессына дөнья күләмендә татар кешесенә югалмаска, бердәм булып, алга барып, милләтне саклап калыр өчен, телебезне саклап калыр өчен, динебезне, гореф-гадәтләребезне, милли киемнәребезне, милли ризыкларыныбызны саклап калыр өчен шуңа эшләп киләбез. Шул ук вакытта инде менә бу конгрессның эшләгән вакытта безгә, без үзебез дә инде төрле яклап карый идек. Менә безнең конгрессыбыз бар. Безгә стратегия кирәк микән? Алга барыр өчен. Татарстанны һәрвакытта да алда күрсәтәләр дә, бөтен дөньяда яшәгән татарлар һәрвакытта да әйтәләр, Татарстан, Казан безнең мәркәзебез, төп йортыбыз, безнең анда кайтасыбыз килә, без сезнең белән горурланабыз, без сезгә һәрвакытта да ярдәм кулы сузасыбыз килә, сезгә авырлыгы булганда без сезнең белән бергә кайгырабыз, чыгу юлларын эзлибез дип һәрвакытта әйтәләр, бүген дә әйтеп киләләр. Шушы стратегия эскизын биргәндә без менә хәзер сөйли башладык, аны без беренче тапкыр хәзер үзебезнең конгрессына сайтка куябыз һәм сайт күләмендә күрсәтә башлыйбыз. Һәм безнең менә бу очрашу ул онлайн режимда бара инде. Хәзер әгәр дә безнең кереп, аны теләгән кеше Америкадамы, Австралиядәме, Балтачтамы карап, нәрсә сөйләгәнне, нәрсә эндәшмәгәнне күреп тора ала. Шуңа күрә Конгресска кире кайтасым килә, хактан да Конгресс үзе өчен берничә тапкыр бу сорауны үзенә үзе биреп карады. Менә безнең Конгресс өчен, татарлар өчен стратегия кирәк микән дип. Без аны болай да язып карадык үз вакытында, 90 нчы еллар башында, 90 нчы урталарында, 2000 нче елларда. Кемдер аны Конгрессның планы дип әйтте, кем әйтте бу Конгрессның стратегиясе дип. Менә мине инде ел ярым элек Алтынчы Бөтендөнья татар конгрессының съездында Милли Шура рәисе итеп сайлаганнан соң, мин иң беренче әйткән идем, безгә стратегия кирәк. Мин аны төрле-төрле аңлый идем, чөнки тарих ягыннан миңа әйтәләр иде инде, сезгә Бөтендөнья татар конгрессын алга алып бару стратегиясе кирәк, чөнки бу оешма бөтен татарларны бергә оештыра дип. Шуңа күрә төрле яклап, бу яктан да, бу яктан да караганда, менә Аллаһыбыз ярдәм итте, безнең Президентыбыз былтыр 24 нче сентябрьдә беренче тапкыр үзенең юлламасында Бөтендөнья татар конгрессында шундый бурыч куйды, сез татар халкының үсеш стратегиясен язып, кабул итеп, тормышка ният итерегез дип безгә шундый бурыч куйды. Шулай булгач та, бу безнең Милли Шура, Конгресс өчен, исполком өчен генә түгел, бу бурыч бөтен татарлар өчен. Шуңа күрә безнең Президентыбыз Рөстәм Нургатаевич бу юлламага кергән вакытта хактан да без карып, менә үзебезнең теләкләрне әйтеп, бу яктан да, бу яктан да кереп, төрле яктан да, әгәр дә үзебезнең Президентыбыз исеменнән моны ишетсәк, татар халкы өчен, татар кешесе өчен бик кирәк булыр дип без аны уйладык һәм дөреслеген аңладык. Чөнки безнең президентыбыз ул Татарстан өчен генә президент түгел, ул бөтен татарлар өчен президент. Без бөтен җиргә барсак та, иң беренче татарлар белән очрашып, Президентыбыз килә, аларга ярдәм кулын суза, нинди нәрсәләр эшләргә кирәк, ничек булганын аңлап, бергәләп шушы эшләрнең юлларын күреп, шундагы җитәкчеләр белән сөйләшеп, алар белән бергәләп эшлибез. Шуңа күрә менә бу бик дөрес фикер булды. Шуннан соң инде 25 сентябрьдән башлап без стратегия буенча күп чаралар, очрашулар, түгәрәк өстәлләр үткәреп һәм инде без безнең Мәрҗани исемендәге Тарих институты белән, Фәннәр академиясе белән, бүтән үзебезнең энциклопедия, тел институтлары белән бергәләшеп җыелып, әкренләп кенә булган элек язган проектларны күтәреп, бүтән милләтләрнең кемнең стратегияләре кабул ителгән, аларны карап, Чөнки бит безгә хәтле кемдер аны кабул иткән, яһүдләрме, казахлармы, андыйлар бар, чөнки алар үз вакытында шушы сорауны куеп, шушы стратегияне язып, кабул итеп, шушының белән баралар, и аның бәрәкәте дә, ярдәме дә бар. Шуңа күрә әйтәсе килә, без бүтән стратегияләргә дә карап, бу эшкә кереп киттек. Бик җиңел түгел, бик җиңел түгел, чөнки ике татар бергә җыела икән, өч фикер чыга. Без аны, без аны аңлыйбыз. Шуңа күрә бер-беребезне кимсетмичә, һәрвакытта да бер-беребезгә ихтирамлы булып, шушы фикерләрне уртага салып, без алып барабыз. Мин, әгәр дә аны елмаеп кына әйтсәң дә, бу хактан да безнең халык өчен бик кирәкле фикер. Безгә килделәр дә, бирдегез дә, мә дип, без алып китмибез. Без моны уйлый башлыйбыз, ничегрәк, кирәкме, кирәк түгелме, кирәк булса, мин үземнең фикеремне әйтер идем, берне генә түгел, икене дә әйтәм, кирәк булса, өчне дә әйтәм, мәгез, эшләгез, үзем дә эшлим дип. Шуңа күрә менә бу фикернең әйтүе, төп мәгънәсе шулай, без һәрвакытта да актив. Без пассив булсак, бу оешны оештырмас идек тә. 30 нчы августта стратегияне кабул итер идек тә, бирер идек, мәгез, татар халкы, без монда тырыштык, тырыштык та, сезнең фикерләрне кертеп, эшләргә бирдек дип. Юк. Шуңа күрә актив булгач та, менә бүген Арчада җыелып, карап, ничек монда татар теле буенча эшләр алып бара, мәдәниятләр, монда бит инде халык тора, җирле халык тора. Күбесенчә җирдә эшләүче, шәһәрләрдә, Казан, Чаллы дигәндә инде шәһәр, ә монда бит авыл халкы, шуңа күрә бөтен авылның да, шәһәрнең дә, районның да, бүтән өлкәләрне дә белеп кереп китер өчен менә шушындый эшләр белән без кереп киттек. Һәм стратегия язган вакытта без әйтәбез инде, безгә өндәүсе, өндәүче сүз, җөмлә кирәк дип. Чөнки без иң беренче бала туганда исем эзлибез. Исем эзлибез. Менә бүгенге көндә һәрберсе үзенең балаларын, оныкларын, күршеләрен карап әйтә лә инде, нинди исемнәр куйганнар, татар исемме, тарихи исемме, яңа уйлап тапкан исемме. Безнең милләтнеке түгел, универсаль исемнәрен барыбыз да исем бирәбез, чөнки исем ул инде безнең бер караганда мәгънә дә, өмет тә, киләчәк тә, кем нәрсәдән карый. Шуңа күрә без моны төрле төрле вариантлардан карап, менә шушындый бүген эшчән исем бирергә, мин бүтәннәрен әйтмим әле, нинди вариантлар булганнары, чөнки алар әле язуда калды. Шуңа күрә без сездән дә көтәбез, чөнки безгә бик мөһим, корабльгә ничек исем бирәсең, ул шулай китәчәк, дип әйтәбез, әйме? Шуңа күрә бу мөһим, шуңа күрә без үзебезнең менә бүгенге стратегия дигәндә шушы исемнән кереп китәбез һәм безнең стратегия әзер түгел. Без аның ясадык эскизын. Ул проект та түгел әле, бу эскиз. Чөнки әгәр дә без проект ясап чыксак, монда кул күтәреп, аны кабул итәргә кирәк. Ә аны йөрәк аша үткәреп, туганнар, дуслар, авылдашлар, шәһәрдәшләр белән үткәрергә мөмкинлек була, булмаячак. Чөнки әйтәсез, менә Шәйхразиев җыйды да, проектын күрсәтте дә, кул күтәртте дә, күбесе белән кабул иттеләр, сүземне дә әйтәсем өлгермәдем дип. Ә уже проектны кабул иткәчтен, аны үзгәртеп булмый. Шуңа күрә без ясадык эскиз. Һәм менә уналтынчы ноябрь, январьда без монда, җомга көнне Алабугада булабыз, Нурлатта, һәм атнага ике тапкыр без биш менә шушындый кустовой очрашулар үткәреп, актив халкыбыз белән очрашып, һәрберсенә шуны күрсәтәбез. Һәм әйтәбез, бу безнең эскиз. Сез моны карагыз. Без сездән тәкъдимнәр көтәбез, без дөрес юнәлештә барабызмы дип. Шуңа күрә без январьда булабыз монда Татарстан күләмендә. Февраль, март без 7 федераль округта Сахалиннан башлап, Ленинград өлкәсенә хәтле, Ростовларга барып, андагы безнең автономия җитәкчеләрен, безнең активны, татарларны җыеп, менә шушы эскизны аларга да күрсәтәбез. Безнең апрель башында соңгы очрашу зурлап булачак Казанда, үзебез мәркәзебездә. Аннары инде без апрель, май, Интернет аша түгәрәк өстәлләр үткәреп, төрле төр форумнар үткәреп, сездән тәкъдимнәр көтеп, безнең исәп буенча унынчы июньгә без беренче тапкыр шушы эскиздан чыгабыз проектка. Ул безнең инде төпле проект булачак. Стратегия язуның кануннары буенча эшләнгән. Безнең унөченче, ундүртенче июнь көнне Дин әһелләре форум була, ел саен меңнән артык Рәсәй күләмендә, чит илдән дә чакырабыз дин әһелләре килеп, без алар белән дә сөйләшәсез, чөнки безнең стратегиядә динебез турында бер юнәлеш тә бар, анда да булачак. Һәм унбишенче июньдә безнең Изге Болгар җыены. Унбишенче июньдә, безнең алтынчы майдан ундүртенче июньгә хәтле булачак Рамадан. Сигезенче, тугызынчы июньнәрдә безнең китә инде Сабантуйлар авылларда. Унбише шимбә көнне июньдә булачак безнең Изге Болгар җыены. Ел саен анда 35 меңләп, 40 меңләп, 50 меңләп татар мөселман халкы җыена. Һәм без инде үзебезнең газетыбыз Халкым минем аша аны ясап, бөтен килгән кешегә таратып әйтәбез инде. Һәм интернетка куябыз, үзебезнең сайтка әйтәбез, менә безнең проект. Без халкыбыз белән, кешеләр белән очрашып, дин әһелләре белән, үзебезнең галимнәр белән, кемнең теләге бар, бүтән милләтләр җитәкчеләр буенча, менә бөтен әйберне карап, кертергә хәтле мөмкинлекләр тудырып, шушы проектка яздык та, и аны чыгарабыз инде үз арабызда сөйләшергә һәм инде беренче августка хәтле менә шушы проектның унбишенче июньнән беренче августка хәтле без инде төрле чаралар аша шушы проектны бер-беребез белән аңлашып, Булган тәкъдимнәр булса, булып, булмаганнарын хуплап әйтәбез инде, без моны кабул итәргә әзер дип һәм, Аллабирса, утызынчы августта, ул 29 август буламы, утызынчы август буламы, бу безнең Республика көне һәм безнең Бөтендөнья татар конгрессының иң зур органы ул съезд, ләкин съезд җыела елга, биш елга бер тапкыр, ә Милли Шура без җыелабыз елга бер тапкыр, менә шушында Милли Шураны җыеп, анда безнең 75 шәхес кергән, Без аны кабул итәбез дә һәм киләсе елда шушы Милли Шураның кабул иткәнен игълан итәбез инде. Шуңа күрә ул безнең өчен Бөтендөнья татар конгрессы аша күтәрелеп, безнең инде татар халкы өчен, Шура өчен, исполком өчен, бөтебез өчен бу закон кебек булачак инде. Менә шушы безнең үтәче юл. Уналтынчы январьдан Утызынчы августка хәтле һәрбер теләгән кеше үз фикерен, теләген әйтеп, шушында катнаша алады. Минем иң зур теләгем, бу безнең өчен кабул итә торган стратегия, татар кешесе өчен, татар кешесе, татар гаиләсе өчен. Без монда бөтенесен дә алырга тырыштык, шуңа күрә без сөйләшергә тиеш, без дип. Сез түгел, сез яздыгыз, сез ясагыз, без. Әгәр дә без дип әйткәндә, ул миңа да, мин Шәйхразиев булсам да, премьер-министр урынбасары булсам да, Милли Шура рәисе булсам, мин иң беренче татар улы, татар егете, әти-әнием татарлар и өскә буын буенча. Шуңа күрә мин моны бөтен яктан да карыйм, миңа дип. Бу стратегияне кабул иткәчтен һәрбер татар кешесе, татар гаиләсе аны карап әйтергә тиеш, менә миңа кирәк булган әйберләр монда кертелгән, мин моның белән үземнең татар булып каласым килә. Үземнең балаларыма, оныкларыма үземнең милләтемнең, үземнең буынымны биреп горурланып яшисем килә дип әйтергә кирәк. Һәм шуннан безнең чыга инде слоган әйтәсе җөмлә. Ачыгыз әле аны. Менә бу сорауга без барыбыз да җавап бирергә тиешбез. Һәм берләшергә тиеш. Мин татар. Минем бүтән мөмкинлегем юк. Мин татар. Мин үземнән үзем, миннән бер кеше дә сорамый. Мин үземә бу сорауны бирәм. Әгәр дә әти-әниләрем, әби-бабайларым киткән булса, мәчеткәме, зираткамы барыпмы, дога кылыпмы әйтерем, әти-әнием, әби-бабам, бабаларым, сез татар булгансыз, сез мине татар итеп дөньяга тудыргансыз, мин кем дип әйтим үземә? Җавап бир шушы сорауга. Мин татар. Мин татар. Татар булып калам. Татар булып тудым, татар булып калам, татар булып үләм. Бу гына әз. Бу гына әз. Минем балаларым бар, оныкларым бар. Мин бит әти-әниемнән сорадым, әйттем аларга. Мин килдем дә киттем, ә балаларым кала, оныкларым кала. Әгәр дә үз вакытында алар минем зиратка килеп, озак яшисебез килә, барыбызның да сүзе юк. Алар бит бездән дә сорарга тиешләр. Алар икенче төрле әйтергә мөмкиннәр. Эх, әти-әнием, сез батар татар булып тугансыз, ә миннән татар ясамагансыз, ди. Төшеп калганбыз бит кайдадыр, дөнья куып. Ансы да бар. Шуңа күрә безнең өчен бик мөһим моны ныклап аңлап, хактан да йөрәк аша үткәрергә. Икенче слайд. Максат. Максат, бүгенге дөньяда татар үзаңын үстерү. Шуңа күрә без эскиз дигәндә, без һәрвакытта да әле үзебез дә кичә кичкә хәтле Дания Фатыховна белән ул менә монда утыра, миннән соң ул сүзне алып барачак, Фәннәр академиясенең президентының урынбасары, безнең алып баручыларның бер җитәкчесе, иң зур җитәкчесе дип әйтергә була. Әле үз аңың белән генә еракка китеп буламы, әйме? Ул бик мөһим. Чөнки миллек бар, бүтән әйберләр бар, өстәргә кирәк. Әгәр дә сиңа көн саен стакан белән су бирәсең икән, син аңа көйләнеп бетәсең, сиңа бүтән әйбер может кирәк тә түгелдер инде, әйме? Без утрированно әйтәбез инде. Шуңа күрә әле без кайбер әйберләрне сездән, бөтен әйберләрдән күреп, менә без бүген очрашабыз, Арчада җомга көнне Нурлатка барса, барганда, әле без үзебез сөйләшеп, аңлашып, сездән дә тәкъдимнәр булып, без әле мөмкин берничә пунктларны өстәп, үзгәртеп, без әйтәбез, бу һәрвакытта да яши торган организм булачак. Әгәр дә төпле фикер булып, безнең, әле бит әле без интернеттан да алабыз, хәзер менә моны сайтта күрсәтә башладык, киләләр икән, без аларны җыеп, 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 Апрельгә хәтле тотмыйбыз. Без иртәгә инде сәгать унда безнең конгресс бинасында эшчем төрке җыелып, менә Арча буенча ничек нинди фикерләр булды, бүтән җирдән информацияләр бармы, аларын карап, без инде Норлат очрашуына әзерләнәбез. Әгәр дә берәр җирдә яхшы тәкъдим булып, без кайдадыр аны югалткан булсак яки күрмәгән булсак, без аны куеп, Норлатка алып барачакбыз һәм менә без киттек дип Норлаттан соң бүтәненә барганда һәрвакытта да шулай. Без алга, алга, алга барып кына барабыз шуңа күрә. Һәм инде менә бу максатка барып җитер өчен без әйтәбез инде өч безнең принцип, өч вакыт дип аталды инде. Һәм без аны инде бердәм социомәдәни тирәлек булдыру, без әйтәбез генерация 2020 елга кадәр дип. Бу безнең кыска гына ара. Хактан да без хәзер ныклап әнә әзерләнәбез Татарстанның 200 еллыгына. Ул инде 20 нче елның 31 нче декабрендә бетәчәк. Шуңа күрә менә бу безнең стратегиянең беренче адымнары. Без аны бергә кушып, Татарстанның 100 еллыгы белән халкыбызның рухын күтәреп, үзаңын күтәреп, теләкләрен күтәртеп, Кайвакыт әйтәсе дә килә, татар уян дип, уянып бетмәгән булсаң, аларны да бергә алып барып, хактан да беренче зур-зур адымнарны эшли башларга һәм ил күрерлек тә булырга тиеш. Күрелеп, карап, тотып карапмы, күрепме, бөтен нәрсә булырга тиеш. Икенче инде ул утызынчы елга хәтле татар тормышын заманча кору. 11 ел бүгенге көндә ул бик әйбәт вакыт. Теге без әйтәбез инде, Советлар Союзында пятилеткалар бара инде, монда инде ике пятилетка, сөбханалла. Буыннар булганда, буынның яртысы дип әйтергә була. Шуңа күрә 11-12 ел эчендә, 11 ел эчендә без әле күп кенә татар тормышын заманча кору буенча эшләр эшли алабыз һәм аның белән буенча барабыз. Һәм инде Татар милләтенең тотрыклы үсенешенә ирешү буенча без үз каршыбызда куябыз 50 нче ел дип инде. Һәм мин һәрберебезгә теләр идем, хактан да 50 нче елда, әгәр дә андый мөмкинлек булса, монда җыелып, исән-иминнәр әйтергә тиеш, карагыз әле, 16 нчы январьда, 19 нчы елда шулай җыелып, үзебезнең милләт турында эш стратегиясен ясаган идек, кая бардык дип, шуңа күрә әле яшьләр бар, Алла бирса килеп җитәрләр, тарихка язып куйыйк. Шуңа күрә әле күптән түгел генә теге Себердә бер шәһәрдән 1970 елда Күмеп куелган комсомолның капсуласын күтәреп алып, тарих күмендә күрсәттеләр, шуңа күрә ни өчен бездә андый эшләмәс, эшләргә тиеш түгел дип, шуңа шулай эшлибез алай булса. Егетләр карый башлады, нинди көн була икән дип, 2050 елда, 16 январь дип. Дөрес, теге прагматик булып карап куярга кирәк. Якшәмбегә туры килмәсен. Якшәмбе көнне өйдә булырга кирәк. Так, икенче, дүртенче слайдны, пожалуйста. Һәм менә без әйтәбез инде, бу эскиз стратегия ул шәхси һәм иҗтимагый эшчәнлекне колачлый, берләшү һәм уртак үсеш юлын хакында күзаллау булдыра. Һәм менә без әйтәбез инде, ул һәр кешегә, һәр кешегә кагыла, кагылана түгел, аннан тормышка ашыруны таләп итә, ният итә. Без менә һәрвакытта да әйтәбез инде, стратегияләр, планнар, бөтен нәрсә булганда, көтеп торабыз да, теге автоматик яктан кереп китер юк. Күп вакытта үзеңнән адым эшләргә кирәк, үзеңнән теләк кирәк, көч кирәк эшләр өчен. Әгәр дә моны һәрбер татар кешесе үз йөрәге аша үткәреп, үз тормышында үткәрмәсә, ул төшеп калачак. Иҗтимагый хәрәкәтне, без әйтәбез инде монда конгресс та, иҗтимагый оешмалар да, милли мәдәният, мохтариятләр дә, бөтен-бөтен яктан кергәннәр, алар да катнашырга тиешләр. Хакимият органнары, муниципаль дип әйтәбезме, җирле субъект буенчамы, Рәсәй күләмендә, чит илләрдәме, чөнки әгәр дә Без әйтәбез инде, хакимият органнары безнең өчен ярдәмче булмасалар, безне алып бармасалар, без үзебезнең стратегия белән генә алга китә алмыйбыз. Безнең 45 муниципаль оешма бар, Татарстан күләмендә хөкүмәтебез бар. Һәрбер оешма үзебезнең телне, эшне, көндәлек тормышны оештырыр өчен бюджеттан үзебезнең биргән налоглар буенча кире кайтарып тормышка ашыралар һәм без үзебезнең тормышны алып барабыз. Шуңа күрә бу безнең өчен бик мөһим. Татарстанда татар халкы өчен ул күбрәк керә, бюджетлар бөтен нәрсә белән. Бүтән өлкәләрдә Рәсәй күләмендә яшәгәчтен, без күп милләтле халык булгачтын, һәрбер милләт өчен бөтен өлкәләрдә үзенең сумы бар, тиене бар. Ләкин татар халкына теге күбрәк үзенә алырга мөмкинлек тудырырга кирәк. Һәм менә инде моны әйткән вакытта, хакимият дип, безнең өчен тагын бик зур җаваплык һәм шул ук вакытта уңай як туды. Безнең декабрьдә Рәсәй күләмендә теге Владимир Владимирович ни булачак, безнең президентыбыз, националь лидер булачак буларак, Рәсәйдә яшәүче халыклар өчен стратегия кабул итте. Шуңа күрә без аны карадык. Безнең үзебезнең стратегиягә бик матур гына бара. Андагы пунктлар да керә, бергә бәйләнәбез. Шуңа күрә, сөбханалла, ул яктан да безгә ярдәм кулы бар. Һәм инде хөкүмәт, Рәсәй хөкүмәте шушы стратегияне тормышка ашыру өчен үзенең планын кабул итте. Рәсәй күләмендә дә шушы националь стратегияне алга алып бару өчен акча бирелә. Шуңа күрә менә безнең төп бурыч, милли оешмаларга нинди генә өлкәдә ясәмәсәң дә, милли җирлекнеке буламы, субъектныкымы, Рәсәй күләмендә андый финанслар, үзеңнең телне, гореф-гадәтне, милләтне саклап калыр өчен андый мөмкинлекләр бар. Һәм әйтәбез инде, бизнес җәмгыятьчелеге белән бердәм булу. Чөнки менә күп кенә өлкәләрдә, шул ук Татарстанда безнең лаеклы эшмәкәрләр үзенең табышларыннан татар халкы өчен, аның эшен алып барыр өчен ярдәм кулы сузалар. Ул төрле яклыкларда була. Менә әле без ноябрьдә Рөстәм Нургалиевич белән зур форум үткәргәндә без күрсәттек, Чиләбе өлкәсендәге безнең эшмәкәр, ул анда авылда туган булган үз вакытында, хәзер Петербургта яши, эшли, эшләре сөбханалла, ул әйтә, минем авылым таркала башлады. Мин үземнең нигеземне саклап каласым килә дип, үзенең табышын шушы үз авылын күтәртер өчен өйләр төзеп, кешеләр чакырып, эш урыннары оештырып, авылны саклап калырга тели. Безнең һәрбер шәһәрдә, һәрбер авылда, һәрбер районда андый авыз тутырып әйтеп, халыкка күрсәтә торган эшмәкәрләр бар, күп алар. Шуңа күрә әле менә бу атнада гына безнең Бөтендөнья татар конгрессында Чирмешән районындагы ике абыйлы-энеле эшмәкәрне язган идек. Алар Сургутта эшлиләр, ләкин үз авылларын онытмыйлар. Компьютерлар биргәннәр, авылларында туган һәрбер балага 150 мең акча бирәләр. Мәчетләр, өйләр, бөтен нәрсәләр, читтә эшләп тапкан акчаларын кире үзләренең туган якларына кайтарып, туган җирне саклап калып, ныгытыр өчен алга баралар. Алар нигезле, әти-әни, әби-бабаларының нигезләрен сакларга телиләр. Шуңа күрә безнең өчен бик мөһим, безнең эшмәкәрләр үзләренең табышларын милли хәрәкәт өчен, туган якларын, милләтне саклап калыр өчен җибәрүләрен күрү, күрсәтә белү һәм оештыру. Без аның өчен дә нык эшлибез инде. Бишенче слайд. Таяну нокталары дибез инде, чөнки безнең үзебезнең тарихыбыз бар, мин аның турында әйттем инде. Татарларның бөек тарихы, бүгенге ышанычлы үсеш юлы бар. Безнең Президентыбыз үзенең юлламасында безнең стратегия язган вакытта әйтте, үткәнеңә, бүгенгә һәм киләчәккә омтылып язырга дип. Шуңа күрә без монда һәрбер әйткән сүзне күрсәтеп, үзебезгә эш планнары итеп һәм стратегия яздык. Җирле тарихи-мәдәни үзенчәлекләрен саклаган бердәм татар халкы. Һәм әйтәбез инде, Казан, татар халкының рухи һәм иҗтимагый-мәдәни мәркәзе. Без кайда гына бармасак, барсы да татарлар дөрес әйтәләр, Татарстаныбыз, ул безнеке, ә Казан, мин кайда гына яшәмәсәм, ул минем бары татар халкы өчен баш калабыз, дип. Шуңа күрә шуңа таянып, шуңа өметләнеп, иртәгә, бүгенгә алга барабыз, Алла бирса. Алтынчы. Бөтендөнья татар конгрессы, менә әйтеп киттем инде, безнең тарих белән хәзер безгә дә ныклап 30 еллыкка әзерләнергә була, ләкин хактан да сөйлисе сүзләребез, күрсәткән эшләребез шундый күп, ләкин алар тегендә калдылар. Безгә алга барырга кирәк. Әгәр дә без һәрвакытта артка гына әйләнеп карасак, ә без бит ул вакытта шулай идек, без ул вакытта гына шулай идек дип, ансы зур горурлык тарих, ләкин безгә ул чагында без алга бара алмыйбыз. Күбрәк без тарих турында сөйләсәк, безнең алга барырга, сөйләргә сүзләр юк. Шуңа күрә без алга турында сөйләп, өметләнеп, финанс табып, берләштереп алга барырга кирәк. Татарстандагы милли мәсьәләләрне чишәрлек дәүләти структуралар. Без әйтәбез инде стратегия турында, ул безнең ике төп, өч министрлык буенча да, ундүрт булсын инде, әйме. Иң икесе төбәге инде ул мәдәният һәм мәгариф министрлары. Шул ук вакытта бүгенге көндә безнең яшьләр министры да бар, спорт министры да бар, теге бүгенге көндә өлкәннәр өчен министрлыклар да бар. Чөнки без стратегияне туып яшисе бөтен буыннар буенча әйтәбез. Яшьләр өчен, мәсәлән, мәгариф министры Болар өчен, болар шуңа күрә һәрбер структурада, муниципальләр дә, бөтенесе дә булырга тиеш. Татарлар яши торган һәр төбәктә алар тормышын өйрәнү. Без хактан да аны карап барабыз. Безнең өчен бу иң зур сорауларның берсе. Безнең президентыбыз һәрвакытта да әйтә, очрашкан вакытта татарлар белән, бүтән халык белән дә ул әйтә, Әгәр дә без үзебезнең милләтне саклап калмасак, безнең өчен аны бер кеше дә эшләми, дип. Әгәр дә без үзебез татарча сөйләшмәсәк, татарча алып барырга теләмәсәк, балалар мәктәпләре буенча, бакчалары буенча, мәктәпләре буенча, китаплар язу буенча, менә монда бит шундый рәхәт, Безнең шундый матур тарихыбыз бар, бу көллияттә 90 90 ел була. Менә бу нигә алып бару буенча татар телен алып бару һәм кадрлар әзерләү буенча собханалла бит. Менә бу тарих инде, әйме, 90 ел дөнья күләмендә, кеше күләмендә зур, болай теге ныклап алганда ул зур ара түгел. Ләкин монда инде бөтен нәрсә ясалган. Шуңа күрә әйтәсем килә, ә Татарстанда да безнең бар инде татар телен онытып, күбесенчә урысча, бүтән телләр белән сөйләшүчеләр белән, ә Татарстаннан читкә киткән саен ул ныграк, ныграк, ныграк барып җитә. Шуңа күрә менә бу теге мониторинг дигәндә аңлап, бергәләшеп нәрсә эшләргә, ничек, иң беренче үзеңнән теләк булырга тиеш. Җиденче слайд. Татарстанның югары мәдәният һәм милли үзәни традицияләре нигезендә барлык татарларны берләштерү. Аның турында әйттек инде. Дәүләт органнары, муниципаль берәмлекләр, гражданлык институтларының максатчан эшләве. Без әйтәбез инде моның буенча сыйфат буенча. Сыйфат, КПД. Без һәрвакытта да әйтәбез КПД. Менә бүгенге көндә без әйтәбез, Татарстан күләмендә Президентның безнең 38 программасы бар. Һәрбер муниципаль район шушы программа буенча үзенә финанс алып эшләр өчен ярыша-ярыша эшли. Аның өчен дәүләт 40 миллиардлап акча бирә. Шуңа күрә менә боларны караганда, без әйтәбез, һәрбер яктан андый мөмкинлекләр бар. Ләкин безгә кирәк мотивация, беренчедән, нигә эшлибез, ничек алабыз, бергә эшләп, аны эшләгәннән соң, менә әйтәм бит инде, һәрбер менә монда утырган безнең актив, авыл кешеләре дә бар, район кешеләре дә бар, менә хәзер без мәдәният йортлары салабыз авылларда. ФАПлап төзибез, боларын төзибез. Мәдәният йорты салгачтын, бу бит инде безнең иң беренче мәдәният ягыннан клубка килеп, биергә, өйрәнергә, милли киемнәр язарга, балаларны алып килергә. Ә кайбер җирдә төзеп киттек, әле ул башлап китә алмый. Менә алып төзергә осталык, финанс җитте. Теге элек әйткәннәр бит инде Советлар Союзында отчет ясаганда, колхозлар төзеп бетердек, колхозникларны җибәрегез дип. Менә без андый гамәлгә без башта үзебез барырга тиешбез, ә үзебезнең арттан бөтен нәрсәне күтәрттереп керергә кирәк. Ясагач та без аңа әзер булырга тиеш. Әгәр дә син бүген клубка чыгасың икән авылда, бу авыл җитәкчеләре өчен, син янда табарга тиеш активистны, кем итәсең анда директорны. Чөнки бөтен нәрсә бер кешедән тора. Әгәр дә сез анда клубның җитәкчесен, авылда яшәгән актив кешене куясыз икән, Ул берсен дә йоклап тораячак, клуб аша үткәрмичә. Дояркалар эшләре беткәчтен клуб аша чыгып кайтып китәчәкләр, чөнки ул шундый быткыч, теләпчән, татар йөрәкле. Әгәр дә бүген ардым инде, барып тормыйм, клубны ачмыйк, әйдә иртәгә дисәк, иртәгә тагы да ныграк арасак, арачакбыз. Шуңа күрә менә бу яклар безгә кирәк. Милли мәсьәләләрне чишүдә башка милләтләр белән бердәм булу. Хактан да, менә без әйтәбез инде, Татарстанда безнең 73% милләт яши, Рәсәй күләмендә 190 милләт яши. Без менә барганда, очрашканда һәрберсе әйтәләр, әгәр дә без Татарстанда туган барыбыз да, без Татарстанда хәзер 4 миллионлап инде, чит илгә, чит өлкәләргә барганда, без барыбыз да татарлар. Урыс та, чуваш та, мордва да, бары татарлар. Татарстанда торгач без татарлар барыбыз да, шуңа әйтәләр, сез татарлар эшли беләсез, ди. Ләкин сезнең тагын бер яхшы сыйфатыгыз бар, ди, сез һәрвакытта да эшләгән эш белән бүтәннәр белән бүлешә беләсез, ди. Сез һәрвакытта да үрнәк, ди, үзегез генә бармыйсыз, бүтәннәрне дә алып барасыз, ди. Эшләгән нәтиҗәләре белән бүлешә беләсез, ди. Шуңа күрә менә бу бүгенге стратегияне язау кайбер милләтләр өчен, әгәр дә андый теләкләре булса, бу хактан да нык үрнәк һәм без аларга да андый мөмкинлек бирәбез. Һәм Рәсәйдә булгачтын иң беренче инде безгә урыс халкы. Урыс халкы белән без һәрвакытта да бердәм бардык. Безнең Татарстанга килгән һәрбер турист, эшмәкәр менә киләбез дә, менә ничек монда ислам белән православие белән, татар халкы белән урыс халкы, иң төп халыклар ничек матур бердәм булып яшиләр. Хактан да бу бит горурлык ди. Бу хактан да шулай. Сигезенче. Һәм менә шушы стратегия буенча барганда без әйтәбез инде юнәлешләр. Без нинди яклардан, нинди юнәлешләр белән барабыз? Иң берләре, иң икеләре, иң өчләре, иң дүртләре. Без бүгенге көндә дүрт юнәлеш алдык. Кемдер әйтә, сигез булырга тиеш, ди, кемдер әйтә, 12 булырга тиеш, ди, кемдер әйтә, әйдә, бергә генә әйләндерәбез, ди. Ләкин без теге халкыбызның һәм яза белүче кешеләрнең фикерләрен белер өчен бүгенге көнгә дүрт юнәлеш күрсәтәбез. Ул татар тормышын оештыру, мәгариф, белем белән фән, мәдәният, тел, традицияләр, сәнгать һәм әдәбият и мәгълүматый мохит. Хәзер мин менә шушы юнәлешләр буенча сезгә сөйләр өчен трибунага Дания Фатыховны чакырыр идем. Ул безнең Фәннәр академиясе президентының урынбасары. Шуңа күрә аңа хәзер сүз бирәбез һәм теге мин бөтен нәрсәне сөйләп бетермим, бүтәннәргә дә мөмкинлек бирәм. Шуңа күрә бүтәннәр дә булыр. Рәхим итегез, Дания Фатыховна. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Татар халкының үсеш стратегиясе хакында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Мин инде Василь Гаязовичның фикерен дәвам итеп, яңадан менә сезнең шушы дүрт юнәлешне ачып куюыгызны сорар идем. Һәм шундый сорауга җаваптан башлап китәсем килә. Ни өчен әлеге дүрт юнәлеш менә хәзергә ул безнең үсеш стратегиясенең нигезе булыр дип фаразлана? Чөнки тәкъдим ителә торган стратегия ул Мин, татар дигән шигарь тирәсенә җыела. Һәм анда татар үзаңын. үстерү максаты куелган. Татар үзаңы дигән төшенчә ул үз эченә татар телен, тарихын, мәдәниятен белүне генә алмый. Татар милли үзаңы дигән төшенчә бик киң төшенчә һәм иң беренче чиратта аның нигезендә яткан сыйфатлар дигәндә без татарча тәрбия, әхлак, белем бирү системасын, татар мәдәниятен, традицион мәдәниятне дә, югары мәдәниятне дә, дини мәдәниятне дә, мәгълүмат бирү системасын һәм татарча яшәү рәвешен күз алдына китерәбез. Татарча яшәү рәвеше дә ул татар көнкүрешендә, татарларның үзара нәсел, туганлык мөнәсәбәтләрендә, сәүдә, эш, һөнәрчелек традицияләрендә һәм, гомумән, тормышка карашын да, эшкә карашын да, хезмәткә карашын да, төп кыйммәтләргә мөнәсәбәтен дә белдерә торган зур төшенчә итеп күзаллана. Менә шушы татар үзаңының нигезендә ята торган дүрт кыйммәт әлеге төп документның төп нигез юнәлешләре булырга тиештер дип саныйбыз без. Һәм менә шушы дүрт юнәлештә без шушы документ белән бергәләп шундый сорауларга җавап эзләргә тиешбез. Без бу юнәлештә үсеш юлын ничек күзаллыйбыз? Без кая таба хәрәкәт итәбез? Без кая барырга тиешбез? Стратегия һәр юнәлештә шушы сорауларга җавап эзли. Ләкин бу сорауларга җавап эзләү ул бит бик катлаулы, чөнки стратегия үз эченә һәр мин татар дип санаган татар кешесен дә, төрле төбәкләрдә яшәгән татарларны да, татар телен белгән, белмәгән кешеләрне дә, диндәге, исламдагы яки православие динендәге, я булмаса атеистларны да, яшьләрне дә, балаларны да, өлкәннәрне дә, ягъни бик күп кешеләрне күз алдында тотып эшләнергә тиеш була. Әлеге принциплар безгә менә шушы берләштерүне, документны барлыкка китерүне тәэмин итәрләр дип уйлыйбыз. Алга таба. Шулай итеп, беренче принцип, ул татар тормышын оештыру, я булмаса аны татар тормышын заманга тәңгәлләштерү дип тә әйтеп булыр иде, ул беренче юнәлеш шулай күзаллана. Һәм беренче принцип, генерация, ул инде егерменче елга хәтле үсешне дә һәм әлеге стратегияне тормышка ашырганда таяна торган чыганакларны да күзаллауны таләп итә. Без беләбез, татар дөньясы ул бик зур. Татарлар Идел, Урал буенда да яшиләр. Алар Кырымнан Себергә кадәр, я булмаса Камчаткадан Калининградка кадәр зур территорияләргә таралып утырганнар, алар Россиядә сан ягыннан икенче халык. Ләкин шулай да татар булып яши торган, татарлыкны саклап калган, татар тормышының чын чыганаклары булган кыйммәтләр бар. Менә генерациядә шулар чыганак буларак һәм егерменче елга кадәр иң беренче чиратта шушы үсеш юлыннан хәрәкәткә килергә тиешле факторлар буларак күрсәтелә. Ул татар авылы, татар мәхәлләсе һәм Татарстан. Мәхәллә дигәндә, ниндидер дини йортлар тирәсенә җыелган кешеләр төркеме генә түгел, ә гомумән, нәсел булып, туганнар булып яшәүчеләр дә, чит төбәкләрдә татарлар булып берләшеп яшәүчеләр дә, иҗтимагый оешмалар тирәсенә берләшүчеләр дә, мәчетләр тирәсенә берләшүчеләр дә, ягъни Берлекләр, татар булып, татар тормышын оештырып яшәүче берлекләр күздә тотыла. Һәм, әлбәттә, безнең таяну ноктабыз, ул иң беренче чиратта Татарстан, Казан, безнең иҗтимагый һәм рухи мәркәзебез. Адаптация принцибы бу очракта татар тормышын үзгәртеп коруда, ул татар авылында заманча яшәү шартлары тудыруны үз эченә ала. Бу термин инде сезгә, бигрәк тә авыл тирәлегендә яшәүчеләргә бик таныш, ул гына татар авылын саклап һәм яшәтеп кала торган төп факторлардандыр бу очракта. Икенчесе, шәһәрдә татарча яшәү тирәлеге булдыру. Бу шулай ук гаять мөһим һәм, бәлки, бүгенге көндә әлеге оешмалар булып, яшәү, татарча яшәү тирәлеге булдырып, мәхәлләләр булып оешмаган җирләрдә шундый тирәлек булдыру, ул безнең иң зур максатларыбыздан берседер, чөнки бүген татарларның күп өлеше шәһәрләрдә гомер кичерә. Һәм өченчесе, Татарстанда татар милләтен үстерү моделен эшләү. Менә болар безнең 2030 нчы елга кадәр алып барырга тиешле иң беренче хәрәкәткә килергә тиешле төп кыйммәтләребез. Һәм тотрыклы үсеш дигәндә без татарча яшәү рәвешен үрнәк итеп куюны, Татарстанны татар милләтен үстерүнең нигезе итеп күзаллауны игътибар үзәгенә куябыз. Алга таба. Менә бу сезгә әле генә күрсәткән слайд, ул инде төп документта стратегиянең бер юнәлешенең структурасы иде. Шушы стратегия белән янәшә, әлбәттә, аның төгәлрәк, конкретрак мероприятиеләрне, адымнарны үз эченә алган юл картасы да эшләнәчәк. Сезгә аңлаешлырак булсын өчен, бигрәк тә менә шушы беренче юнәлешнең структурасы аңлаешлырак булсын өчен, без бу очракта презентациядә татар тормышын кору юнәлешендә иң мөһим чаралар, юл картасына керергә тиешле чараларны да күрсәтеп үтәбез һәм әлеге чаралар исемлеге, ул инде сезнең ярдәм белән дә тулыланырга һәм конкретлашырга тиеш. Аерым алганда, менә бу юнәлештә төп чаралар буларак, татар авылларында заманча инфраструктураны үстерү, Мин бәләкәй генә дәвам итәм, безнең перерыв. Шуңа күрә нигә без менә юл картасын кертергә булдык? Хактан да, әгәр дә без стратегияне карасак, стратегиядән соң һәрвакытта да план булачак, юл картасы. Шуңа күрә кайбер кеше аңлап бетерми, стратегия сөйләшкән вакытта мәктәпләр буламы, юллар буламы, клублар буламы, китаплар буламы, укытучылар буламы, университет буламы, бүтән нәрсә сорыйлар. Хактан да бу дөрес сораулар, ләкин без аны стратегиягә яза алмыйбыз. Һәм менә стратегиядән без хәзер бәләкәй генә читкә китәбез. Стратегияне әле кабул иткән вакытта без бүгенге көндә Дания Фатыхов белән сөйләштек инде һәм план яза башлыйбыз. Менә бу планнарның берничә өлешләрен без үзебез күтәргән. Кемдер әйтергә мөмкин, без бит инде моның турында күп тапкыр әйткән идек, күп тапкыр сораган идек, күп тапкыр теләгән идек. Ул дөрес. Шуңа күрә менә бу теләкләр, стратегияне тормышка ашыру мөмкинлекләре, ул үтәчәк безнең план аша. План, без аны яздык инде юл картасы дип, ул бүген теге Тренд сүзе инде, шуңа күрә юл картасы, шуңа күрә без монда бәләкәй генә сөйләшә башлыйбыз инде стратегияне тормышка ашыру өчен юл карталары турында. Шуңа күрә без моны бутамаска тиешбез һәм һәрбер дүрт юнәлештә без курсив белән бирәбез инде менә шу юл карталарын. Рәхмәт, Васил Гаязович. Әлеге юл картасына кергән Чаралар, тәкъдим ителә торган эш-гамәлләр, без бергәләп эшләргә тиешле эш-гамәлләр, алар да менә безнең стратегиядагы кебек үк өч вакытка карап салынырлар. Дөрес, алар арасында бүгеннән илленче елга кадәр даими үсеп бара торганнары да булыр. Алар арасында егерменче елга инде тормышка ашырылырга тиешләре дә булыр. Шулай да менә без сезгә кайберләрен, үзебез иң мөһим дип санаганнарын бу очракта күрсәтеп китәргә тиеш дип табабыз. Бу юнәлештә, әлбәттә, татар авылларында заманча инфраструктураны үстерү, яшьләргә ярдәм итү иң көн кадагындагы мәсьәләдер. Инфраструктура дигәндә бу очракта Асфальт юллар да, башлангыч мәктәпләр дә, балалар бакчалары да, кибетләр дә, кешеләрне эш урыны белән тәэмин итү дә күздә тотыла. Икенче пункт буларак без кече һәм урта эшмәкәрлеккә, җитештерүнең, социаль бизнесның гаилә-туганлык формаларына ярдәм итү дигән пунктны аерып чыгардык. Әгәр без татар тарихына күз салсак, татар үзаңын һәм татарны милләт буларак яшәткән төп факторларның берсе ул менә шушы юнәлешләрдә, җитештерүдә булсын, һөнәрчелектә булсын, сәүдәдә булсын, татарларның гаилә-туганлык формаларына өстенлек бирүе белән бәйләнгән. Һәм бүген дә без аны үзебез өчен төп кыйммәтләрнең берсе буларак күтәреп киләбез, Татарстан аны күтәреп килә һәм ул алга таба да популярлашырга тиештер. Һәм татарча яшәү, сәламәт тормыш итү рәвешен саклау һәм үстерү ул шулай ук бик мөһимнәрдән. Шулай ук без бу очракта гаиләдә балага саф татар исеме кушу, нәсел шәҗәрәсен белү, туган телдә сөйләшү, гореф-гадәтләрне саклау кебек кыйммәтләрне аерып чыгарырга тиешбез. Алга таба. Бу, бу чаралар арасында шәһәрләрдә һәм татарлар тупланып яшәгән төбәкләрдә татар булып, үзара ярдәмләшеп яшәү тирәлеген, мәхәллә, нәсел, туган-тумача, тергезү аерып чыгарыла шулай ук. Шулай ук без татар кешесенә милли үзаңын формалаштыру өчен кирәкле, киләчәккә үсеш юлына чыгар өчен кирәкле төп кыйммәтләрне дә бу документта күрсәтергә тиешбез дип табабыз һәм әлеге кыйммәтләр буларак, безнең фикеребезчә, киләчәк буыннарда иң беренче чиратта гыйлемгә, белемгә омтылыш, хезмәт сөю, үткәннәргә хөрмәт һәм киләчәккә ышаныч белән карауны тәрбияләү күрсәтелде. Бәлки бу дүрт кыйммәт янына бишенче, алтынчысы да куела аладыр. Шулай ук татарларның менә дөнья буйлап таралып яшәвен истә тотып, татарлар тупланып яши торган төбәкләр белән икътисадый һәм социаль-мәдәни бәйләнешләрне ныгыту, төбәкләрдәге иҗтимагый оешмаларда, Ике атна инде Дания Фатыйховна көн саен, көн саен сөйләп, шомарып беткән идек инде, шуңа күрә бер әйбер дә юк, тормыш булгачтан шуңа күрә мин, Дания ханым, сез ял итеп торыгыз, мин әкрен генә алып барам. Хактан да менә бу һәрбер пунктларны, палатларны дигәндә, татарларны туплап яши торган төбәкләр белән икътисади һәм социаль-мәдәни багланышларын ныгыту. Без әйтәбез инде бүгенге көндә хөкүмәт ягыннан да, үзебезнең татарлар арасында, туганлыклар арасында андый эш бара. Төбәкләрдәге иҗтимагый оешмаларда активлыкны һәм мөстәкыйльлекне үстерү. Менә бүгенге көндә безнең Бөтендөнья татар конгрессында 360 оешма безнең составка кереп тора. Алар төрле өлкәләрдән. Әле кичә генә миннең Сахалинның җитәкчесе булды. Аңа хәтле Владивостоктан шалтыраттылар. Бүтәннәре киләләр. Кайбер шәһәрләрдә безнең берничә оешма бар. Безнең Рәсәй күләмендә дүрт-биш өлкәдә генә татар оешмалары юк. Мәсәлән, әле минем янга күптән түгел генә килде Хабаровски шәһәреннән Әхмәт хәзрәт, ул безнең төп мөфтиебез, миннән сорый, Магаданда безгә имам кирәк, ди. Аның янына без тагын бер татар кешесен сорар идек. Үзебезнең татар милләтен үзәк аша үткәреп җибәрергә ике кеше җибәрә алмассызмы, дип, теге Минем искә төште, теге Магадандагы бриллиантовая рукадагы нет, вы лучше сами к нам приезжайте дип, шуңа күрә кешегә бик авыр Магаданга җибәреп китергә дип. Ләкин андыйлар да була, шуңа күрә менә аларга шушы мөстәкыйльлекне һәм үстерүне ярдәм итү. Аның өчен безнең субъектларда, губернаторлар кырында советлар бар, алар бөтен милләтләр белән эшлиләр, ләкин алар барсы да бердәм. Әгәр дә без Татарстанны хактан да бөтен татар халкына кайтып, өйрәнеп китеп, Үзеңдә ныграк теге сыйфатлырак эшләр өчен мөмкинлек туса, без шуңа күрә аларга ярдәм. Әгәр дә без үзебезнең җитәкчеләрне, активны укытмасак, алар үз фикерләре белән калса, без алга китә алмыйбыз инде. Чөнки без укырга бервакытта да оялмадык, укыдык, укыячакбыз да. Шуңа күрә безгә инде укытып, берләштереп үстерергә дә кирәк аларны. Үстерү дигәндә, теге монда белем ягыннан да, акыл ягыннан да, финанс ягыннан да, политик яктан да, бөтен-бөтен нәрсәләр дә керә, үстерү хактан да. Бала үсә, кеше була башлый, менә монда да кеше инде. Һәр төбәктә фикерле, эшлекле кешеләрнең шураларын булдыру. Менә без бит инде милли шура ясадык, шуңа күрә безнең анда, без аны актив дибез. Актив, ул бөтен җирдә актив кебек. Әгәр дә без инде Конгресстагы кебек милли шура, анда инде төбәкләрдә шура ясап, аларга кирәк булса документ биреп, кирәк булса мөмкинлекләр биреп, аларны үстерә башласак, исемнәр үзгәрде, мәгънә үзгәрде, эшләүләр үзгәрде, ул төплерәк булачак. Ә хәйрәчелек, мәхәлләргә, кече ватаннарга, туган җиргә ярдәм итү популяштыру. Без аның белән сөйләштек инде. Бүгенге көндә безнең конгресс ягыннан зур эшләр эшләнә. Менә без быел чираттагы тыш очрашуны үткәрәбез. 16 мартта Авыл эшмәкәрләрен без җыябыз. Рәсәй күләмендә кем татарлар авылда эшләп булып, эшмәкәр булып эшлиләр, без аларны Татарстанга җыябыз. Үзебезнең стандартлар белән күрсәтәбез. Президент белән очрашу була, кайвакытта ярдәм итәбез, бер-берсен очраштырабыз. Теге вертикаль белән генә түгел, горизонталь буенча аларга мөмкинлек бирәбез. Һәм без әйтәбез инде, әгәр дә без теге Имамнар ягыннан да әйтәбез инде, менә мәчетләр төзибез, мәдрәләр төзибез, мәдрәсәләр төзибез, китаплар ясыйбыз, менә иҗтимагый яктан да без әйтәбез, әгәр дә сез үзегезнең табышыгызның бер өлешен милләт өчен бирә аласыз икән, бу хактан да безнең өчен бик зур рәхмәт һәм үсеш. Андый кешеләр безнең күп. Андый күп китаплар була, классларда ремонт ясыйлар, урамнарга исемнәр бирәләр, һәйкәлләр куялар, музейлар ачалар, бөтен-бөтен-бөтен нәрсә белән. Татар халкына ул һәрвакытта да сыйфат булган. Сыйфат булган. Менә мин былтыр ноябрьдә булдым Екатеринбургта. Агафуровлар бөтен Рәсәй күләмендә, дөнья күләмендә лаеклы татар шәхесләре күпме мәдрәсәләр, мәктәпләр, больницалар, бөтен нәрсәләрне салып, шулай рәхәтләнеп күтәрелгәннәр. Тормыш шундый мөмкинлек биргән һәм аңа рәхмәтле булып бүлешергә кирәк. Бүлешә белү татарлар өчен бик мөһим һәрвакытта да ул. Менә безнең Изге Болгар җыеныбыз дибезме, Свияжск дибезме, безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович шушы фонд Возрождение, Яңарылык фонды буенча күпме Безнең халкыбыз, әби-бабайлармы, эшчеләрме, эшмәкәрләрме, балалармы, безнең нидә, Татарстанда бала тугачтын, балага исем куйган вакытта шушы Яңару фондына акча түләп, менә шулай итеп Булгарны да күтәрттек һәм бу безгә саф, күңелгә ята торган, эшли торган әйбер. Татар белем бирү оешмалары дип әйтәбез инде, аларны ачтыру, татар теле һәм мәдәният укытучыларга ярдәм итүгә өстәлек бирү хактан да бу безгә кирәк, бар. Без моңа иң беренче аудит ясап, белергә тиеш, без кайда төп, без монда кайбер вакытларда врач булырга тиеш. Менә без берәр җир авырган вакытта врачка барабыз, врач иң беренче дөрес диагноз куйганнан соң гына сине терелтә башлый. Безгә диагноз кирәк. Менә һәрбер авылда, һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә без белергә тиеш, мәсәлән, отчетность буенча бар икән безнең ун татар балалар бакчалары дип, без башта барып, күреп, аңларга тиешбез, хактан да бу татар балалар бакчасы. Монда ярдәмчеләр дә, тәрбиячеләр дә, татарлар да, барысы да татарча сөйләшә, уку, язу, сөйләшү, җырлау, бию, кием, ашау, бөтен нәрсә татарча, без моны тик татарча әйтәбез. Әгәр дә аның хәтле юк икән, без үзебезне алдамаска тиешбез. Бу безнең өчен бик мөһим. Авыл, шәһәр, мәхәллә бәйрәмнәре уздыру, шәхси музейлар, китапханәләр, аллеялар булдырырга, мәчетләр, клублар төзергә матди ярдәм күрсәтү. Ну, без болар турында әйттек, һаман әйтәбез инде. Унөченче. Мәгариф. Мәгариф, мәгариф, мәгариф. Без Ленин бабай шуңа әйткән, укырга, укырга, укырга дип, шуңа күрә мәгариф турында генерация чыганаклары дигәндә милли тәрбия системалары, гаилә, балалар бакчасы, белем бирү оешмалары. Менә карагыз әле, без тырышабыз иң беренче татар кешесе һәм гаилә дип язарга. Әгәр дә гаиләдә татарча сөйләшү, фикер йөртү, аңлашу булмаса, без ничек кенә итеп үзебезнең балаларны балалар бакчасына бирергә торып, тырышып татар ясасак, без барып чыга алмыйбыз. Менә үз вакытында без авыл малайлары, безгә, миңа, минем, минем авылга Чаллы шәһәреннән җәйге каникулга Балаларны кайтарып ташлый торганнары, татарча белми торганы. Без аларны ике ай эчендә татарга әйләндереп, чимә-чи татарга әйләндереп, шәһәргә кайтып китәр җибәрә торган идек. Хәзер балаларны кайтаралар, алар безнең әбиләрне урысчага өйрәтеп китәләр. Бөтен җирдә шулай. Шуңа күрә ул система эшләми. Шуңа күрә менә әби-бабайлар авыр тормышы система эшләми. 30-40 ел элек, ел элек ул эшли иде. Хәзер эшләми. Шуңа күрә авылга кайтып татарча өйрәнеп киләм дисәң, ул булмаячак. Шуңа күрә гаилә, гаилә авылда торамы, райондамы, шәһәрдәме, шуннан башлана. Киттек инде, менә әйтәм бит әле, гаилә дигәндә, иң беренче бит инде гаилә шул ук, син үз милләтеңнең яратып кешесенә өйләнәсеңме, кияүгә чыгасыңмы? Никах буламы, әти-әниләрең буламы, рөхсәт бармы, милли ягыннан ничек, шул ук туйлар ничек үтү, бала туганда нинди исем куябыз, нәрсәгә барабыз, аңа чакыртабызмы бәби туена, бөтен нәрсә менә шулай гаиләдә дин белән, гореф-гадәтләр белән бергә алып барганда, Без аны җиңдек тә, җиңәчәкбез дә һәм өметле дә булырбыз. Милли кадрларны максатчан әзерләү, ансыз булмый. Гаилә күпме генә үзе тырышса да, әгәр дә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, югары белемнәрдә безнең профессионал укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез эшләмәсә, аның белән беркая барып китми. Әгәр дә безнең шагыйрьләребез, композиторларыбыз, йыр язучыларыбыз, җырлаучыларыбыз булмаса, аны видеодан тыңлап утыру бик әйбәт инде, ләкин аны язарга кирәк, халыкка җиткерергә кирәк, мәхәббәтен, рухын уятырга кирәк. И академик фән. Без һәрвакытта да белемле булдык. Әгәр дә бүген дөнья күләмендә без карасак, күпме безнең академиклар, фән докторлары, бүтәннәре дисәң, Алар сөбханалла, чөнки алар безнең мәктәпне үтеп, шушындый дәрәҗәгә барып җиткәннәр. Адаптация инде, белем, киләчәктә уңыш факторлары, конкурентлыкка сәләтлек, өч төрлек, цифрлаштыру. Хактан да без белем биргән вакытта кичәге белән ерак китеп булмый. Әгәр дә без бүген кешене Жигулига йөрергә өйрәтәбез икән, иртәгә ул теге бүтән машина алса, аның белән ерак китә алмый. Машина машина инде ул. Өйрәнеп була, ләкин син вакытны югалтасың. Бүген вакыт, иң зур факторларның берсе. Ике генә фактор бүгенге көндә, ул кеше һәм вакыт. Берсен дә кайтарып булмый. Ничек кенә булмасын да. Калганнары буенча эшләп була. Шуңа күрә безнең өчен инде иң әйберлек, менә конкурент дигәндә, бөтен-бөтен нәрсәләр белән без бергә барырга тиешбез. Барлык баскычларда да милли мәгариф системасын үстерү. Баскыч дигәндә без инде балалар бакчасын да алабыз, мәктәпләрне дә алабыз, төрле-төрле мәктәпләрне, көллиятләрне, институтларны, университетларны, фән академияләрен. Әле картаеп, теге өченче яшьле университетка йөргәндә дә, анда да татарча булырга тиеш бөтен нәрсә. Шуңа күрә менә без алар турында әйтәбез инде. Иң көчле белгечләр һәм читтәге милләттәшләр тәҗрибәсен файдалану. Уку уку белән генә булмый. Укыган вакытта без һәрвакытта да алга омтылыш бирә торган иң яңа теге технологияләрне кулланырга тиешбез. Менә без әгәр дә кичәгегә тайпылып әйтә башлыйбыз икән, аның инде бүген кирәк булмаса, отчетность өчен, акча туздыру өчен безгә кирәк түгел. Шуңа күрә без иртәгә мөмкинлек бирә торган шундый белгечләр, шундый фәннәр, шундый китаплар, шундый интернет возможностьларын табып, без иртәгә турында. Без бүген әкрен генә барганда җитешә алмыйбыз, без бүген бәләкәй генә йөгереп барырга тиешбез. Туктасак, үлдек дигән сүз. Шуңа күрә җәяү генә бару җитми, бүген бәләкәй генә йөгереп тә барырга кирәк, иртәгә төшеп калмас өчен. Тотрыклы үсеш. Гыйлемнең экстерриториаль булдыру, халыкара мәйданда танылу, милли югары белем һәм академик фәннәр. Менә без алар турында әйтәбез инде, экстерриториаль булсынмы, танылу булсынмы, без Татарстан гына түгел, Татарстан төп урын булса да, без бөтен якка, горизонталь буенча, вертикаль ягында эшләргә тиешбез, безне белергә тиешләр, безне аңларга тиешләр, безгә ярдәм итәргә тиешләр, без беребез белән һәм без алга барырга тиешбез. Һәм инде милли югары белем һәм академик фән дигәндә, без Татар халкы буларак, бөек халык буларак, аңлы халык буларак, без үзебез дә анда лаеклы урын алып, үзебезнең шәхесләр элита белән горурланып яшәп, андыйлар безнең күп, бөтен җирдә дә күп, шуңа күрә алар белән горурланып яшәп, халкыбызга, кешегә күрсәтеп, үрнәк итеп әйтергә һәм яшәргә була. Авылларга кайтабыз, районнарга барабыз, мәктәпләргә барабыз. Һәрберебезнең, әгәр дә бүгенге көндә язсалар, теге кемнәр бишлегә укый, һәрбер дә язганнар, бу мәктәпне үз вакытында менә шундый кешебез бетереп, кем глава булган, кем генерал булган, кем белемче булган, кем динче булган, һәрберебез язабыз, чөнки бу мәктәп, бу авыл өчен үзенчә горурлык. Андыйлар күбрәк була башласа, без әйтәбез, бу авылда чишмә суын карарга кирәк дип, чөнки монда ниндидер фактор бар, рас мондый кешеләр туа икән дип. Бу безнең өчен инде зур шатлык була. Мәгариф, белем һәм фән дигәндә инде иң чараларның берсе. Татар балалары бакчалары, башлангыч мәктәпләр, лицей, гимназия саннарын арттыру, алар безнең бар, мин әйттем инде, арттыру турында әйтәбез. Ә арттырып була бүгенге көндә, әгәр дә әти-әни теләсә. Теләү, шуңа күрә гаилә кирәк. Әгәр дә әти-әни төрле милләтле булса, сайлап утыралар инде бирергәме, биргәмәскәме, татар итеп әйтергәме, татар итеп әйтмәскәме. Әгәр дә ике татар баласы өйләнеп шәһәргә чыгып, телен оныта дип инде урысча сөйләшеп утыра икән, без әйләндек шәһәр кешесенә дип, балага кайда кертеп микән дип, менә моннан безнең бөтен проблемалар китә. Чөнки ул һәр гаиләдән тора, әти-әни гариза яза. Бүгенге көндә Татарстан күләмендә 69 процент татар гаиләләре үз балаларын татарча укытырга дип гариза яздылар. 31 процент. Язмадылар. Мин уйлыйлар дип әйтмим, алар язмадылар. Бу безнең өчен сорау. Милли мәгариф өлкәсендә конкурентлыкка сәләтле белем бирү программаларын, аларны булдыру, алып бару сөйләштек инде. Татар телендә иң югары дәрәҗәдә урта белем бирә торган үрнәк уку йортларын булдыру, шул базада кадрларның белемен күткәрү. Хактан да укытучы Укытучы андый гына мөмкинлекне бирә. Шуңа күрә без әйтәбез, татар теле укытучылары, бүтән фәннәр буенча татарча укытучылар безнең булырга тиеш. Без балалар бакчасында да, урта мәктәпләрдә дә, институтларда да, үзебезнең университетта да укытырга тиешбез, ләкин безнең булырга тиеш база, мәктәп, алар һәрвакыттан да анда әзерләнәләр, кайталар, киләләр, китәләр. Һәм ул Татарстан өчен генә түгел, безнең әле Татарстан башка күп кенә татарлар яши торган өлкәләрдә балалар бакчаларыбыз бар, сөбханалла, мәктәпләребез бар. Без алар өчен дә эшлибез һәм бердәм булабыз. Шуңа күрә бу үрнәк булырга тиеш. Без моның өстеннән эшлибез. Иртәгә миндә сәгать тугызда совещание була, мин сезне чакырдым анда. Һөнәри мәктәпләрдә һәм югары уку йортларында татар төркемнәре ачу. Бик мөһим, бик кирәк. Татар университеты оештыру. Бүген көндә безнең 75 студент укый инде. Без әле аны үзебезнең яктан ачып җибәрдек. Ләкин теге аккредитация, сертификацияләр булгачтын, авыз тутырып әйтә алмыйбыз әле. Ләкин без аны ачып, күрсәтеп, бергә горурланып анда укыйбыз да инде. Уналтынчы. Так. Милләттәшләребезгә туган телне белүнең мөһимлеген аңлату. Ноябрьдә очрашу вакытында безнең бер җитәкчесебез килде дә, трибуна чыкты да, Исәнмесез, сәламәләйкүм, диде дә, залда кайбер кешеләр татарча белми, шуңа күрә урысчага күчәм дигән, безнең президентыбыз әйтә, аңлыйлар, ди. Әйдә татарча сөйләш ди. Әйт итә, быт итә, укый башлый, сүзен әйтә алмый. Шуңа күрә менә ничек итеп без үзебезгә җитәкчебез буламы, үзебез буламы, менә ничек итеп мөһимлеген аңлату. Татар телен. Чөнки без әйтәбез, әгәр дә син Казахстанда, Үзбекстанда, бүтән җирләрдә барганда татар теленә күп кенә якын бердәмлекләр бар. Җиңеллек бирә. Кешегә һәрвакытта да бер, ике, өч кенә тел кирәк түгел, ике генә, өчәү, дүртәү булырга тиеш. Бу баш миен эшләтә, горурлык тудыра, буынны алып бара. Шуңа күрә без аңлатырга тиешбез, бүген бөтен барга, ул бөтен өчен дә, бүген өчен урыс халкы өчен дә, мордва өчен дә, чуаш өчен дә, бүтәннәр өчен дә ул зур куркыныч бара. Бер елданмы, ун елданмы, 50 елданмы, 100 елданмы, әгәр дә без ЮНЕСКО программасын карасак, анда көненә берничә тел югала. Без югалу турында уйламыйбыз, без саклау турында уйлыйбыз, без алга бару, үстерү турында уйлыйбыз. Шуңа күрә аны аңлап бетереп, үзебез аңлап, Үзебезнең гаиләдә, якыннарыбызда, күршеләребездә аңлап, халыкка аңлату. Дөньяның иң алдынгы милли вәкилләре арасында урын алырлык татар элитасын әзерләү. Аның турында әйттек. Тарихи-мәдәни мирасны өйрәнү һәм популяштыру, уртак тарихи-мәдәни марказ каркасын булдыру. Шуңа күрә без аның буенча күп эшләр эшләнсә дә, тарихи яктан да, мирас ягыннан без аны туктатмаска, үзебезнең белемчеләр, археологлар, бөтен нәрсәләр буенча алып барырга. Менә без даже былтыр үзебезнең конгресста Туган җир дигән журналны ачтык. Безнең бик зур таныклы шәхесебез Дамир абый һәм аның белән якында булган кешеләр эшлиләр. Дөнья күләмендә без ничек итеп менә үзебезнең тарихи яктан, этно, культура, бүтән яклардан итеп күрсәтеп, табып, язып, халыкка җиткерү турында. Республикадагы барлык грант конкурсларда катнашучы проектларны ике дәүләт телендә эшләү. Бүгенге көндә безнең Татарстанда, мин аны ай саен үткәрәм, иң зур сорауларның берсе, безнең Татарстанда законыбыз бар ике дәүләт теле турында, урыс һәм татар теле турында. Анда бөтен нәрсә язылган, шуңа күрә аның өчен дә бүген монитор иттеп, контроль тотабыз. Шуңа күрә без әйтәбез инде, бөтен грантлар Татарстанда ике телдә булырга тиеш, татарча һәм урысча булырга тиеш. Уналтынчы. Мәдәният. Без әйтәбез инде тагын өч этап буенча, гаилә, бәйрәмнәр, йолалар, рух һәм иман. Тагын башлыйбыз гаиләдән, генерация чыганаклары буенча инде шуңа күрә менә без әйтәбез, татар халкы дигәндә Сабантуй, хактан да кайбер кеше аңлап бетерми, Сабантуй татар халкы өчен Сабантуйдан күбрәк ул. Татар халкы бервакытта да үз бәйрәмен үткәрмәгән. Елына бер генә бәргән булган Сабантуй. Шушы авылга Сабантуйга кайтканнар барсы да, туганнар да, сабакташлар да, күршеләр дә, бөтенесе кайтып, очрашып бер елга син дә исән, хәлләрең ничек, балаларың, оныкларың, әтиләрең, әниләрең, кайда эшлисең, Воркутадамы, Лангепастамы, Калининградта, менә авылда бер зур очрашу, зур бәйрәм булган. Биегәннәр, шатлаганнар, кунакка йөргәннәр, җырлар җырлаганнар. Менә хәзер әйтәсең икән, Сабантуй вакытында теге бүләк җыю булган дип. Кайбер өлкәләрдә, авылларда сакланып калган, кайберләрендә ул юк. Без чыга торган һәрвакытта колга күтәреп, гармуннар белән авыл буенча җырлап йөри торган идек, һәрбер кеше үзенең бүләген, кем күкәй тавык күкәе бирә торган иде, кем сабын бирә торган иде, кем яулык бирә торган иде, кем материал бирә торган иде. Ә шул вакытта авылга төшкән яшь киленнәр чигеп, яшь килен сөлгесе бирә торганнар иде. Ул зур статус, менә Сабантуйда чыгып әйтә торганнары, менә безнең авылда шундый киленебез бар, Сабантуйга менә карагыз әле, нинди матур, ул да карый торганнары сөлгесенә, матур чигелсә, о, оста икән бу гаиләгә, бәхетле гаилә дип. Ә болай гына булса инде, әйтә торганнары, әйтмәсәләр дә эчтән уй торганнардыр инде. Шуңа күрә менә ул гореф-гадәтләр турында әйтәбез инде. Рух һәм иман. Иман дигәндә без күп кенә әйберләрне беләбез, шуңа күрә әле алда чыгыш ясаучы җитәкчебез аның турында әйтер. Адаптация. Халык мәдәнияте нигезендә заманча югары мәдәният формаларын үсештерү. Татар мәдәниятен танытучы бердәм мәйданнар оештыру. Татар көнкүреш һәм гадәтләреннән дини гамәлият белән бәйләү. Шуңа күрә менә бу мәдәният дигәндә, ул безнең мәдәният министрлыгы түгел, ул безнең көндәлек тормыш. Министрлык үз ягыннан эшләргә тиешләр. Язучылар, шагыйрьләр, җырчылар, рәссамнар, бөтенесе үз төрләре булырга тиеш. Ә безнең халкыбыз бар. Без үзебез саклап калабыз. Шуңа күрә чигү дисеңме, җырлау дисеңме, фольклор алып барулармы, бәйрәмнәребез менә шулай. Менә бит әле залда утырган ярты ханым безнең матур итеп калфак киеп утыралар. Бу бит инде безнең тоже гореф-гадәтләребез. Кемдер барып җитмәгән әле, Алла бирсә барып җитербез барыбыз да. Тотрыклы үсеш. Татар дөньясында бердәм рухи һәм мәдәни тирәклек булдыру. Татар мәдәнияте казанышларын бренд буларак халыкара мәйданга чыгару. Менә булдыру дигәндә кайберләребез әйтергә мөмкин, ул бездә бар инде дип. Шуңа күрә булдыру, үсештерү, туплаштыру, алга барулар, бер караганда ул теге, теге һәрвакытта әйтә торган сүзләр инде. Ләкин без әйтәбез инде планнарга күчкәчтен, без аны конкретик итеп аңлатып, һәрбер җөмләне эш факторы итеп аны күрсәтәчәкбез. Так, 17. Мәдәният. Менә иң юл чаралары турында әйтәбез. Татар теленең куллашын даирәсен киңәйтү. Менә ничек итеп без татарлар буларак авыз тутырып, авылдамы, шәһәрдәме, автобустамы, троллейбустамы, бүтән җирдәме, без сөйләшә алабыз. Киңәйтү мөмкинлекләре бирү. Үзебездән башта. Туган тел, телләрен. Үзләштерелмәгән кешеләргә тарихи-мәдәни мирас белән тирән танышу өчен шартлар тудыру. Классик сәнгать өлкәсендәге яшәүче милли кадрларны Татарстанда куллану куллануны тәэмин итәргә, симфоник музыка, опера, балет, вокал инструментлардагы бөтенесен дә ясарга. Россия Федерациясендә һәм чит илләрдә даими чаралар уздыру һәм аралашу мөмкинлекләрен тудыру. Күренекле университетлардагы төрки татарларның тарихи һәм мәдәниятен булдыру, шәһәр мәдәниятен үстерү, милли шигърият, драма, проза, рәсем сәнгате, кино, опера, балет, архитектура һәм башкаларны кайгырту, заманча татар музыкасы фестивальләре, рәсем сәнгатьләре күргәзмәләре һәм башкаларын оештыру, милли мөхит булдыру, визуаль атрибутика, милли бизәкләр, татар музыкасын, уен коралларын пропагандалау, Төбәкне өйрәнү, мәдәни-тарихи һәйкәлләрне тергезү, татар шәхесләрен мәңгеләштерү. Шуңа күрә менә без боларны әйткәндә һәм соңгы безнең инде ни, пункт тәкъдим итү буенча татар халкының милли үзаңын, үзаңын дини институтлар ярдәме белән ныгыту, бергәләп, бабай, әти, бала дин йортларына бару традицияләрен кертү, аларда китаплаханәләр, уку һәм укыту курслары, Җәйге лагерьлар һәм башкалар оештыру, Изге Болгар җыены мәйданын файдалану, татар телен һәм гадәтләрен дини гамәлият белән бәйләү, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдә дә вәгазьләрне татар телендә уку. Шуңа күрә без монда инде дин ягын да әйтәбез. Күп кенә әйтелгән чаралар монда тудырылган, алар баралар, ләкин безнең шушы агачларның тамырларын җибәреп, Безгә урман ясарга кирәк, бөтен яклап та. Эчке туризмда Бөек Ефәк юлы, Алтын Урда, төрки-татар дәүләтләре кебек брендлар формалаштыру, Рәсәй Федерациясе һәм дөнья күләмендә татар халкы истәлек һәйкәлләренең тупламасын булдыру, татарлар тупланып яши торган төбәкләрдә авыллар, шәһәрләр тарихында кагылышлы музей мәдәниятчыклары булдыру, тарихи урыннарны саклау. Шуңа күрә менә бу мәдәният чаралары дигәндә, монда гаилә дә бар, өлкә дә бар, оешма да бар, дәүләт тә бар, бөтен булган дәүләт институтлары да бар, андый мөмкинлекләр булачак. Ләкин музей ясарга була, халык киләме анда? Дөрес ясалганмы? Халыкка кызыксыну тудырамы? Без кайвакытта уйлыйбыз, менә ясап бирәбез, килерләр, беркая да китмәсләр дип, килмиләр, кызык түгел. Урыны яхшы түгел. Менә безнең әле мондагы дигәндә дә Сабантуй урыннары да дигәндә, кайбер җирдә шундый матур итеп Сабантуй урыннары ясыйлар, халык килми, уңайлы түгел. Җилгә каршыга барабызмы, читтәме ул, еракмы? Ә кайбер җирдә куялар, шәһәрдән дә ерак кебек. Болай да юк, болай да халык агыла анда. Менә нәрсәдер бар теге. Менә башта песи җибәреп карыйсы бар, теге матур урыннар тапсыннар дип. Шуңа күрә андыйлар да булырга мөмкин. Шуңа күрә менә ул яктан да бөтен нәрсәсен дә карарга кирәк. Әгәр дә без уйлыйбыз икән, халкыбыз өчен дәүләт ягыннан финанс чыгарып чыгардык та, халык тезелеп басыр дип уйласак, ул ялгыш булуы мөмкин. Шуңа күрә белергә кирәк халык фикерен дә. Мәгълүмати мохит дигәндә инде без әйтәбез, генерация чыганаклары, Матбугат органнары, цифрлы тирәлек һәм нәшрият эше, адаптация дигәндә татар дөньясын заманча мәгълүмат кырына якынлаштыру һәм тотрыклы үсеш инде, полилингваль мәгълүмати цифрлы мохит булдыру. Без әйтәбез инде еллар буенча, егерме, утызынчы, илленче еллар, боларның һәрберсе эшләнә, эшләнеп бара, Ләкин әле нык нигезле түгел. Шуңа күрә безнең инде төп мөнәсәбәт менә шул үзебезнең планнар аша моны тормышка ашыру. Менә юл картасы дип әйткәнемдә инде бу татар журналистларының әзерләү һәм тәрбияләү системаларын булдыру. Менә без бер караганда бик шатбыз, менә бүген безнең монда 17 мәгълүмат буенча эшләүче татар шәхесе катнаша. Төрле изданиелар монда Конгресста да бар, Реаль вакытта бар, Известиядә бар, Ватаным Татарстан, ТНВ, Татар-информ бар, интернет-портал Казанфиз бар, Бизнес онлайн бар, ТНВ хәбәрләре. Безнең журналистлар, СМИ дип әйтәм, ул безнең рупор. Без менә монда җыелдык 300 ләп кеше, ә менә бу экраннар аша, газетлар аша, интернет аша безне миллионлап укыйлар. Шуңа күрә без үзебезнең журналистларны әзерләп, алар аша үзебезнең тормышны халыкка, бөтен кешегә күрсәтергә тиешбез. Аны эшләмәсәк, сарафан радиосы белән ерак китеп булмый. Бала туганнан аның өзлексез озата барырлык татарча мультипликацион фильмнар, балалар өчен фильмнар әзерләү. Ну, монда мультипликация дигәчтен без балалар өчен генә әйттек, чөнки бала тугачтын иң беренче хәзер инде аларга айфон бирәбез. Күпме әниләрне карама, баласына бер яшь, кычкыра башласа, элек теге соска бирә торганнары, күтәрә торганнары, хә телефонны бирә дә, шул бала телефоннан туктый да, шуның белән ята. Өйрәтергә кирәк бәләкәй чактан ук. Аерып булмый. Аерып булмый, тормыш шуңа бара инде, нишлибез инде. Шуңа күрә алай булгачтын әти-әни биреп, үзенә ләззәт тапса, без аңа яки бирмә дип әйтербез, тыңлармы ул безне? Ә безнең мөмкинлек бар, аның телефоны татар приложение алса, җыр бирергә, әкият бирергә, мультик бирергә, бүтән дөньяларны караганда, оппана кушып куйдың татарча. Бала уже татарча белем ала, сөйләшә, әннә дип әйтергә өйрәнә. Шуңа күрә менә аларны карарга кирәк. Татар телендә тәрҗемә системасын булдыру. Бүген саф татарча сөйләшү бик авыр, чөнки яңа сүзләр көннән-көн килеп чыга. Шуңа күрә без, татарлар буларак, үзебезнең Фәннәр академия, үзебезнең галимнәр аша үзебезнең татарча сөйләшә торган тәрҗемә ясап, аны халыкка җиткерергә тиешбез. Элекләре безнең бар, бүген килеп чыкты, менә полилингваль дип әйттек. Ул универсаль, универсаль опять безнең сүз түгел, әйеме? Почта аша килгәнме, поезд аша килгәнме, алар тоже безнең сүзме? Шуңа күрә без аңлап бетерә кирәк, ә татар халкының андый сүзе бармы? Полилингваль дигән анда күп телле бит инде, әйеме? Әгәр дә без күп телле дип әйтсәк, туры киләме ул? Туры килми полилингваль. Ул бөтен составын әйтәме яки үз ягын әйтәме? Шуңа күрә сүз килеп чыгу белән безнең специалистлар аны әйтергә тиеш. Без моны татарча шулай дип әйттек һәм шулай дип әйтәбез дип халыкка таратырга кирәк. Ул чагында телгә кереп эләгеп кала. Телевидение, радионы татар, татарча тәүлек дәвамында туктаусыз эшләп торулары. Андый мөмкинлекләр бүген бар, ул ТНВ Планетада, безнең каналларда, менә хәзер Шаян телевидениесе балалар өчен чыгарып, аны күчерәбез инде 24 сәгать күрсәтерлеккә, чөнки без бу ящиктан әле күп еллар китә алмаячакбыз һәм бөтен информация шушы без телевизор экраныннан карап алачакбыз. Ә интернет дигәндә инде ул Гел кереп киттек инде шунда. Шунда яшисе генә кала. Татарларның килеп чыгышы, тарихы, татар этномәдәни төркемнәре хакында мультимедиа контентлары ярдәмендә өч телле, менә өч телле дип монда инде язылган, тиз генә төзәтеп тә куйганнар. Мәгълүматларны җиткерүне җайга салу, татар тарихы, мәдәнияте, Бүгенгесә караган төрле форматтагы фильмнар эшләү активлаштыру, интернет һәм социаль челтәрләрдә милли юнәлештә эшчәнлекне активлаштыру. Менә мин әйткәннәр, алар безнең монда программага юнәлеш, юнәлештән программа эшләү итеп күрсәтәбез инде. Тагын. Без моны ничек тормышка ашырабыз? Менә без хәзер инде бара-бара очына барып җиттек. Без әйттек, эскиз дип. Күпме вакытларны алабыз? Кем өчен бу? Татар кешесе өчен. Татар кешесе бар, яшь тә, олылы да, белемле дә, белеме әз булганы да. Исламда утыручы да, православиедә, атеистлар да. Татарча матур итеп сөйләшеп, фикер йөртеп, Яза, укый белгәннәр, ә кемдер әйтә, минем исем генә калды, ипи-тоздан башка сүз әйтә алмыйм, дип. Ул бар татар кеше өчен, шуңа күрә без әйтәбез берләштереп, без бергә барабыз һәм моны безгә тормышка ашыру өчен ничек без моны кулланабыз дигән тормышка ашыру юлларын әйтәбез. Төп документны раслау, мин сезгә әйттем аны, менә шушы бүгенге көннән башлап, 30 августка һәрбер татар кешесенә барып, аннан тәкъдим алып, Шелтә алып, бүтән нәрсәләр алып, без моны расларга һәм үзебезнең кулыбызга алып тормышка ашыра башларга тиешбез. Аның нигезендә юл картасы әзерләнү. Менә бүген аңлар өчен без стратегия белән ясадык әле юл картасын да. Әгәр дә юл картасында сөйләмәгән булсам, без инде 40 минут элек минем чыгышны бетергән идек. Ләкин сез кулларыгызны күтәреп сорар идегез, мәктәп турында ишетмәдек, балалар мәктәбе турында ишетмәдек, университет турында ишетмәдек, болар турында ишетмәдек, кайда ул дип, мин чыгып яңадан аңлатырга тиеш идем, шуңа күрә, минемчә, бу уңайлы форма килеп чыкты, кешегә барып җитәр өчен. Татарстандагы һәм җаваплы оешмаларда, шул исәптән муниципаль бердәмлекләрдә финанс чыганакларында күрсәтелгән эш планнарын булдыру. Мин әйттем, безнең бу стратегияне тормышка ашыру өчен, беренчедән, хөкүмәтебез бар. Муниципаль бердәмлекләр белән без власть дип әйтәбез инде. Икенчедән, безнең меценатлар бар. Үзләренең бер өлеш табышларын татар халкын алга алып бару өчен ярдәм кулы сузып алып баручылар бар һәм шәхесләр бар, үзебез бар. Шуңа күрә без аларны күреп, табып, һәрбер кирәк әйбергә сумын язып, аны тормышка ашырырга тиешбез. Россия һәм чит илләрдә дәүләти, мәдәни һәм иҗтимагый оешмалары белән эшләү планнарын булдыру. Алар безнең бар, ләкин бу стратегия булгачтын без әйтәбез һәрбер Татарстандамы, мәсәлән, Арчада безнең вәкил әйтә икән, сез стратегия кабул иткәчтен, Арча күләмендә без дә Арча өчен генә хас стратегия кабул итәбез дисә, Без аңа рәхмәт сүзе генә әйтәбез. Әгәр дә Сахалинда әйтәләр икән, менә безнең Сахалинда икенче менталитет, халкыбыз, шуңа күрә без Сахалин, Сахалинда яшәүче татарларны алга алып бару стратегиясен ясыйбыз дисә, безнең төп стратегиябез бар. Шундагы элементларны алып, үзләренең булган мөмкинлекләрен кушып, үз стратегияләрен кабул итеп, тормышка ашырга андый мөмкинлек була һәм без аны булдырабыз. Һәм тәмам дип әйтергә була, менә безнең сайтта үзебезнең күбебез беләбез. Бөтендөнья татар конгрессын ачабыз да, безнең сайт ачыла. Без анда күптән инде колонка ясадык. Бөтен булган тәкъдимнәрне без шунда куеп барабыз. Һәм менә бүгенге алып бару беренче очрашу да ул була онлайн режимда. Һәм менә бу безнең презентация, эскиз инде сайтка куелды. Без аны ясыйбыз татар телендә хәзер куйдык. Без аны урыс теленә күчереп урыс телендә куябыз. Без аны инглиз телендә куябыз һәм латиница, латин белән аны куябыз. Бөтен халыкка аңлап керерлек мөмкин булсын дип. Һәм телефоннар булганда, бөт электрон адреслар бар. Һәм без әйтәбез инде, менә без бүгенге көндә презентация белән карадык һәм бу вакытта Дания Фәтиховна әйтергә тиеше булды, рәхмәт, минем бетте дип, шуңа күрә менә кул чабабыз. Һәм мин монда микрофонны бирер идем инде Искәндәр әфәндегә, Гыйләҗевка, ул безнең Фәннәр академиясендәге энциклопедия һәм төбәкне өйрәнү институты директоры. Сезгә 7 минут, 7 минуттан артык түгел. Тырышыгыз. Секундомер китте. Хөрмәтле җәмәгать! Менә мин бүген Василий Гаязовичның шундый ялкынланып ясаган чыгышын бик игътибар белән тыңлап утырдым. Зур игътибар белән тыңлап утырдым. Дулкынланып утырдым. Хәтта үземчә Беренче тапкыр ишеткән шикелле утырдым бу нәрсәне. Гәрчә соңгы ике-өч атнада без инде төрле-төрле киңәшмәләрдә бу стратегия турында фикер дә алыштык, күп нәрсәләрне ишеттек, күп нәрсәләр турында фикер бәхәсләштек тә. Өмет хисләре белән утырдым. Чөнки чыннан да бик җитди момент кичерәбез без. Бик җаваплы момент кичерәбез без бүген. Без халкыбызга милли үсеш стратегиясен тәкъдим итүне башлап җибәрәбез бүгеннән. Һәм менә мин хәзер кайбер шәхси моментлардан башлыйсым килә. Васил Гаязов бүген әйтте, заманында шәһәр баласы авылга кайтып татарча өйрәнә иде бер-ике ай эчендә дип. Бүгенге көндә татар баласы авылга кайтып әби-бабасын пыр туздырып русча сөйләштерә. Менә мин нәкъ шушы күренешнең җимеше. Мин 65 нче елда мәктәпкә киттем, рус мәктәбенә, ул вакытта Казанда татар мәктәпләре юк иде, Казанда туган кеше мин, әйеме. Мәктәптә бер сәгать татар теле дәресе булмады. Шулай да мин ел саен каникул вакытында авылга кайта идем дә, әби-бабайлар белән аралашып, Туганнар белән аралашып, татар мохитенә чумып, татар телен камилләштерә идем дә, рәхәтләнеп, яңадан каникулдан соң шәһәргә кайта идем. Минем шәһәрдә ике кызым туды. Кызлар татарча тәрбияләнделәр. Оныкларым бар хәзер. Һәм хәзер мин шунысын күрәм, хәзерге көндә шәһәрдә татарча, баланы татарча тәрбияләү кыенлашты. Элекке чорлар белән караганда. Монда авыл гына түгел, монда гомумән гомум ситуацияне дә истә тотарга кирәк. Глобальләшү афәте. Әйеме? Хәзер менә мин, мәсәлән, минем кызларым әле авылга кайта иде. Балаларын, оныкларымны, мәсәлән, авылга алып кайтсам, анда алар татарча өйрәнеп кайтырлар микән дип шикләнәм, чөнки мин үзем хәр татар авылларына кайтам, татар авылларында да еш кына балалар үзара урысча аралашып уйнап йөриләр. Гаҗәпләнеп кайтам. Шуңа күрә менә мин монда әйттем бит инде, дулкынланып утырдым дип, шунысына игътибар итәм, сезнең игътибарыгызны да юнәлдерәм шул нәрсәгә. Без менә, минемчә, иң кирәкле, иң авыр вакытта бу мәсьәләне күтәрдек. Бу бик дөрес. Татарстанның 100 еллыгы якынлашкан вакытта без яңадан үзебезнең киләчәгебез, үзебезнең барлыгыбыз турында уйланабыз һәм аны саклау, менә татар милләтен, татар мәдәниятын, татар мохитен саклау юлларын эзләү турында уйланабыз. Бу бик әһәмиятле күренеш. Ә мин тарихчы буларак, мин шулай ук монда тарихка да күз салмыйча булдыра алмыйм. Җәмәгать, безнең халкыбызның тарихы бай икәнлеген барыгыз да бик яхшы беләсез. Татар халкының тарихында данлыклы дәүләтләр дә булганлыгын беләсез. Авыр чаклар, катлаулы чаклар булганлыгын да беләсез. Ләкин татар халкы беркайчан да үзен югалтмаган, һәрвакытта да ияләшкән шушы тормыш, тормыш шартларына, авыр тормыш шартларына яраклашкан, үз юлын табарга тырышкан, үз, үз-үзлеген сакларга тырышкан һәм саклап калган. Аның нинди күтәрелеш чорларында булганлыгын искә төшерергә кирәк. Менә сез бигрәк тә монда искә төшерә аласыз егерменче йөз башы вакыйгаларын. Нинди генә зур шәхесләр, анда сез карап карагыз, дистәләгән язучы, дистәләгән фикер иясе, галимнәр, дин белгечләре, татар газета-журналлары чыга башлый һәм бөтен җирдә татар аларны ябырылып укый. Театр барлыкка килә, музыкаль сәнгать, сәяси фиркаләр барлыкка килә. Гаҗәп күтәрелеш чоры, татар ренессансы чоры инде. Безгә гыйбрәт. Карагыз, унҗиденче-егерменче еллар вакыйгаларын, революция чоры, съездлар, укытучылар, шәкертләр, хатын-кызлар күтәреләләр. Нинди генә фикерләр юк, нинди генә бәхәсләр юк. Ләкин татар халкы үзенең киләчәге турында уйлый. Ниһаять, 1920 нче елда Татарстан Республикасы барлыкка килә. Аның тәнкыйтьләп тә була инде ул проектны, җитешсезлекләрен дә күреп була. Ләкин ул безнең дәүләтчелекнең яңа шартларда барлыкка килүе һәм татар халкының тагын бер үсеш баскычы дип бәяли алабыз. Менә хәзер без шушы тарихка күз салып, һичшиксез гыйбрәт алырга тиеш. Менә тарих ул тәҗрибә дип әйтәбез без. Без бүген өлгер милләтме, без бүген булган милләтме, без бүген горур милләтме, без тарихка күз салып, шушы тәҗрибәне барлап, киләчәккә ничек карый алабыз? Һәм менә минемчә, бүгенге көндә без стратегия турында сүз алып барабыз икән, һичшиксез без менә шушы тарихи тәҗрибәне дә онытмаска тиеш. Ул стратегия безнең тарихи тәҗрибәбезгә, безнең горурлыгыбызга, безнең милләт булып өлгергәнлегебезгә нигезләнергә тиеш дип саныйм. Безнең татар халкы өлгер халык, булган халык, тырыш халык. Шул ук вакытта без бәхәсләшергә яратабыз. Без тәнкыйтьләргә яратабыз. Җәмәгать, без хәзерге көндә стратегия турында уйлыйбыз икән, әйдәгез, менә бу безнең сыйфатларыбызны, бәхәсләшергә яратуны, тәнкыйтьләрне, тәнкыйтьләргә яратуны читтәрәк калдырыйк. Шул ук вакытта без, әйдәгез, без битараф булмыйк. Менә шушы стратегиянең менә бу бүгенге көндә тәкъдим ителгән Васил Газаев, Васил Газаевич әйтмешли, эскизы һәрберебезгә барып җитсен иде. Җәмәгать, менә мин ел, ничә ел инде студентлар белән университетта эшлим, безнең татар балалары бик тыйнак. Аларга сорауларыгыз бармы дип әйтсәң, алар сорау бирмиләр. Әйдәгез без тыйнаклыкны да онытыйк бу очракта. Әйдәгез, менә бу стратегияне һәрбер кешенең эше дип кабул итик. Һәрбер кеше игътибар белән карап чыксын. Аннан соң теге терсәкне тешләү белән шөгыльләнмик, әйме? Бу минем эш дип кабул итәргә кирәк аны. Бу минем эш, бу минем балаларым, бу минем оныкларым өчен эшләнә торган эш дип кабул итәргә кирәк дип саныйм мин. Әйдәгез моны игътибар белән карап чыгыйк. Менә монда ниндидер җитешсезлек бар икән. Ул бит әлегә бары тик эскиз, бары тик нигез, уйлану өчен нигез. Әйдәгез без бергәләшеп шушы эскиз турында, нигез турында уйланыйк та, киләчәк турында борчылып, Шушы тәкъдимнәрне туплыйк, берләшепме, аерым-аерым шәхсәнме, Конгрессның адреслары бирелде, телефоннары бар, хәзер бөтен нәрсә турында фикер алышырга мөмкинлек бар. Җәмәгать, битараф булмыйк, бердәм булыйк та шушы стратегияне камилләштереп, бөтен төбәкләрдән тәкъдимнәрне җыеп, ниһаять, вакыт узгач, үзебезнең көчле, бердәм, горур милләт икәнебезне далилләп, күрсәтеп бөтен дөньяга шушы стратегияне кабул итик. Менә монда, менә күрәсез, ничек ялкынлы сөйләде Васил Габделгаязович. Нинди матур-матур фикерләр әйтелде, әйеме? Ул, ул бит менә шундый кешеләр бу эшне алып барган вакытта бездән дә башка бөтен кешедән дә җавап булырга тиеш. Әйдәгез, җәмәгать, шанс бирелгән безгә хәзерге көндә. Татар милләтенә шанс бирелгән. Шул шансны онытмыйк һәм бар тормышка ашырыйк. Рәхмәт, Искәндәр әфәнде. Үз вакытында Расул Гамзатов әйткән, Әгәр дә миңа әйтсәләр, милләтем үлә дип, мин бүген үләргә әзер дип. Шул ук вакытта мин урыс теленә шундый зур рәхмәтле, чөнки мин Пушкин, Державин, Толстойлар аша шундый күп нәрсә белдем, дигән. Аның янында торганда иптәш әйткән, Расул, син ялгышасың бугай, ике атка бит бер юлы атланып булмый, дигән. Ул әйтә, дөрес әйткәнсең, атланып булмый. Ләкин аларны икесен бергә җигеп, тизрәк барырга була, дип әйткән. Шуңа күрә без әйтәбез, без Рәсәйдә яшибез, урыс теле бар, татар теле бар. Менә шу ике атны бергә җигеп, без алга барырга тиешбез. Һәм менә мин хәзер сүзне Ильяс әфәндегә бирәсем килә, Ильяс хәзрәткә, ул безнең ислам динен кабул итүнең 1000 еллык исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә расулихи Мухәммәдин вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Хөрмәтле кунаклар, Арча халкы, Инде сезләрнең һәркайсыларыгызны Аллаһының олуг сәламе белән сәламлисе килә. Әйе, менә шушы җирлектә безне Тукай җирендә шушылай матур итеп каршы алган өчен сезгә кайткан вакытыгызда да амәнәт итеп әйткән сәламнәрне дә җиткерәм. Әссәләмү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәркайсыларыгызга ирешсә иде. Әлбәттә, вакыт бик кыска, монда дога кылсак кына да хәерлерәк булыр дип уйлыйм. Инде берәү әйткән бит, Мин үзем күптән җәнләтне инде күршем өчен борчылам, дигән. Инде менә без милли мәсьәләгә килгән чагыбызда Аллаһының рәхмәте, әгәр дә бу дөньяда яшәгәндә безнең балаларыбыз түгел, оныкларыбыз татар телендә сөйләсә, бу дөньяда без бик зур эш эшләгән дип үзебезне санар идек. Инде безнең татар халкы бик күп авырлыклар күрде. Ачлыгын да, ялангачын да, шушы милли мәсьәлә буенча булсын, дини мәсьәлә буенча булсын, вәләкин дә үз вакытында безнең әби-бабайларыбыз йөрәк бәгырьләреннән чыгып, алар җылый-җылый, кан саркытып дога кылдылар, безнең балаларыбыз шушындый авырлыкларны күрмәсеннәр иде дип. Безнең балаларыбыз шушындый җафаны чикмәсеннәр иде, безнең халкыбыз күрмәсен иде, безнең милләтебез авырлыкта булмасын иде дип дога кылдылар. Менә шуларның догалары бәрабәрендә бүген без хөррияттә яшибез, иркенлектә. Инде Аллаһының рәхмәте, менә бүген татар милләтенең үсеше дигән стратегия шушы мәсьәләгә килгәндә минем җылыйсыларым килә. Менә монда бит милләт белән диннең бергә бәйләнеп барганда, инде менә Васил Гаязович инде эчтән шулай ялкынланып, дин турында, гаилә турында, балалар турында һәм башкалар шушы дингә бәйләнде. Инде әйтергә кирәк, без аларны үттек, әле безнең буынга да эләкте, туксанынчы еллар вакытында дини укуларны мөмкинчелек биргәндә дә без балаларыбызны кая куярга дигәч, без аларны Пачкасы-пачкасы белән чит илләргә җибәрдек. Уйламадык, алар нәрсәгә китә, кая бара, чөнки әти-әниләр дә белми динне. Ә шул ук вакытта параллель рәвештә безнең илебезгә төрле ислам фоннарыннан булган фондларыннан һәм башка уку йортлары кереп, үзләренең программалары белән укулар оештыргачтын, аның озак та үтмәде, туксанынчы елларның уртасында әти-әниләр белән балалар арасында проблемалар килеп чыга башлагач, Әйе, гади кеше белән шул ук вакытта намаз укый торган, укымый торган кеше арасында проблема. Җәмәгатьчелек арасында килгәч, без артка борылып карый башладык. Үзебезнең галимнәребез, Дин әһелләре нәрсә белән шөгыльләнгән? Шул ук вакытта Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре дөнья күләм танылган шәхес буларак, аның китаплары, аның программалары белән бүгенгесе көндә бөтен илләрдә укыталар. Ә шул ук вакытта Галимҗан Баруди хәзрәтләре, Курсавилар, менә бер мисалны гына китерәсе килә, бөтен төрек иле безнең Карабаш хәзрәтләренең тәҗвиде белән гыйлем ала. Бу бит татар кешесе. Шул тәҗвид белән Коръәнне укырга, әйе, исламны танырга өйрәнәләр. Менә шуннан соң гына без үзебезнең галимнәребезнең эзенә килгәннән соң, әйе, әле безнең тарикать әһелләре булган, ул Мөхәммәд Закир Чистави Камаловлар меңләгән шәкертләр тәрбияләгән, Шул ук Зәйнулла ишан Расуловлар, унар мең шәкертләре аларның булган. Аларның әле дәвамчылары бүгенгесе көндә Кавказда булсын, Төркиядә, башка илләрдә дә шул ук эшләрне дәвам итүчеләр бар. Алар бит бөтенесе милләтне саклау, динне саклау өлешендә эшләгәннәр. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, бүген менә дәүләтебез безгә үзенең йөзе белән карап, ярдәм итә. Шул ук вакытта Бөтендөнья татар конгрессы, Диния назараты, инде укыту баскычларын без Ясадык, башлангыч мәдрәсәләребез, урта мәдрәсәләребез, Россия ислам институты, Казан ислам университеты, инде безнең Болгар ислам академиясе, ул бу җиргә, Татарстан җире өчен генә түгел, ул дөньяга хәзерләргә тиеш белгечләрне, Европага. Чөнки татар халкының алып барылган юнәлеше инде үз вакытында Тәлгать Таҗетдин хәзрәтләре шундый бер сүзне кертте инде ул безгә, традиционный ислам дигән. Менә безнең ул татар халкы беркайчан да ислам диненең, шәригатенең рамкасыннан чыкмады. Шушындый эшләребез дәвамлы булсын өчен, менә мин ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемендәге мәдрәсә буларак, мин һәрвакытта милләтемә Кушканча эшләргә тырышып, без менә Шиһабетдин Мәрҗанине искә алдык. Аның әйткән сүзе, ул өч кенә сүзне әйтә, диндә булмаса да ул милли тел, милли гореф һәм безнең менә телебезгә багышланган шушы юнә кием турында да әйтә, без телне туганнан алып үлгәнгә хәле алып бармасак, без гел саташуда булабыз. Менә кием мәсьәләсенә килгәндә дә без мәдрәсәбездә шәкертләребезгә, остазларыбызга шушындый киемнәрне кигертәбез. Инде төрле чаралар булсын, бәйгеләр булсын, ул вәгазь буенча, Коръәнне багышлау буенча, үзебезнең язучылар, әдипләребезне эшләрен өйрәнү буенча без фәкать бөтенесен татар телендә алып барырга тырышабыз. Шуның өчен инде сүземне кыска тотып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, менә бу эшебез дәвамлы булсын иде, монда бөтенебезнең өлеше керсен иде һәм киләчәктә дә бергә-бергә үзеңнең юлыңда булып, рөхсәт булса, бер дога кылып куйсак иде. Илаһи амин, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә расулихи Мухәммәдин вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Йа Раббым Аллаһ, шушы башлаган эшләребез хәерле булсын иде, теләгәннәребезгә ирешсәк иде, милләтебезнең, динебезнең шушы башлаган эшләрен дәвамлы кылып, үзебезнең җитәкчеләребезгә дә хәерле акылларыңны биреп, шушы эшләребезнең ахырын күрергә һәм үзебездән кала торган мирасларыбызны да балаларыбызга да һәркайсыларына ирешеп, үзеңнең хозурыңа барганда да Әлхәмдүлилләһ дип әйтергә насыйп әйләсен иде. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабаннар би рахматика я ваххаб. Бик зур, бик зур рәхмәт. Менә безнең проект буенча мин хәзер сүзне Гарифҗан әфәндегә бирермен инде мин. Ул безнең шагыйребез, тәрҗемәчебез, Татарстанның атказан мәдәният хезмәткәре, Татарстан Язучы берлеге Әгъзасы, җиде минут кына, аннары безнең чыгыш ясаучылар бетә, мин аннары инде игълан итермен ничек киткәннәрне сезгә, мөмкин булса. Мин Балтач районыннан, сезнең барыгызны менә әлеге үтеп киткән Яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Безнең Казан артының иң төньягында урнашкан, бик тә хезмәт сөючән, бик тә иманлы, бик тә итагатьле Балтач халкы исеменнән. Һәм менә сезнең белән бергә мин шатлык хисе кичерәм. Менә бу яңа елны без башлап җибәрәбез шушындый игелекле, матур гамәл белән. Шушындый якты омтылыш белән. Һәм шуңа күрә мин безнең барыбызның да уртак теләгедер дип әйтәм. Бу елыбыз безнең менә яңа елыбыз. Ул шушы юнәлештә зур уңышларга ирешә торган елыбыз булсын иде. Мин менә көнемне кичә, көнемне генә дә түгел, кичемне, көнемне, кичемне, төнемне менә шушы стратегия белән хыялланып үткәрдем. Беренче сүзләр чыга башлау белән мин газеталар аша, матбугат аша гел бу мәсьәләгә кагылган язмаларны телевидениедән укып, тыңлап, аларны, алар турында уйланып килдем. Һәм менә кичә килеп эләкте кулга шушы стратегия. Һәм күңелдә шундый шатлык хисе барлыкка килде. Көчле, зур, эшкә сәләтле, безне эшкә менә туплый торган, әгәр дә фәнни телдән әйтсәк, мобилизовать итә торган матур документ туплаган. Күп эш эшләнгән, зур эш эшләнгән. Әгәр дә без шушы стратегияне тормышка ашыру эшен оештырып, Шуның ун процентын гына тормышка ашыра алсак та, бу инде гадәттән тыш зур байлык булыр иде безнең халкыбызга. Безнең халкыбызны саклап калу һәм үстерү Миңа күптән түгел генә килгән Ватан Татарстан газетасына өстәмә булып килә торган безнең атнага бер чыга торган атналык яңалыкларында Васил Габдулгаязовичның шушы стратегия мәсьәләсендә биргән сүзләре бик нык тәэсир иткән иде. Минем күңелемдәге хисләргә менә, кичерешләргә туры килә торган турыдан. Анда ул болай дип әйткән: 10 миллионлык команда булып, Татар кешесе стратегиясен төзү һәм тормышка ашыру буенча юк, юк. Ун миллионлы команда булып, татар халкы үсеше стратегиясен бергәләп тормышка ашырыйк. Татар кешесе стратегияне төзү һәм тормышка ашыру буенча шәхсән үз ягыннан нәрсә эшләргә кирәклеген аңласын иде дигән. Менә бүгенге беренче максатыбыз шушы. Җирдә күпме татар бар, аларның һәрберсенең күңеленә менә шушы фикер. Минем адашым бик талантлы яшь шагыйрь Рузаль Мөхәммәтшин бар. Ул үзенең бер шигырендә, мин сезгә ул шигырьне укып та күрсәтәм дигән, алып та килдем, менә вакытны алмыйбыз инде. Ул шулай ди: Кем сөйли ул, татар бетте диеп? Мин бит татар, мин әле исән, ди. Әгәр дә һәрбер татар кешесе менә шушылай дип уйлый башласа, без бүгенге төшенкелектән, бүгенге авырлыктан чыга алабыз. Нәрсә эшләргә кирәк моның өчен? Менә безнең стратегиябез бар. Бүген безнең планыбыз бар эшләргә. Мин уйлыйм инде, бу стратегия кабул ителгән Һәрбер дәүләт оешмасы, һәр җәмәгать оешмасы, ул өлкәннәр оешмасы, ветераннар оешмасы, яшьләр һәрберсе үзендә шушы стратегияне тормышка ашыру буенча планнар төзәр. Анда алар конкретлаштырыр, анда бөтенесе дә язылыр дип уйлыйм инде мин. Һәм шушы юнәлештә моңа кадәр булган күп очраклардагы шикелле, башлап ташламасак, эзлекле рәвештә менә шушы илленче елга кадәр эшли алсак, бара алсак, без халкыбызны коткарабыз. Һәм бу безнең өчен, безнең барыбыз өчен дә зур бәхет булыр иде. Менә бүген безгә монда күп кабатланды милли рух дигән сүз. Моның өстенә мин өстәр идем милли үзаң, милли горурлык хисе. Менә шушы өч атны торгызырга тиеш. Һәрбер татар халкының күңеленә милли үзаң, милли рух һәм милли горурлык. Моның өчен Менә безнең моңа кадәр яшәү дәверендә үзебезнең халкыны, халкыбызны югалтуга китергән маңкортлыгыбызны, Узган чорда югалтканнарыбызны барларга кирәк. Кабатламас өчен, алар белән мактану өчен түгел, алар инде алга таба кабатламасын өчен. Менә мин сезгә бер мисал китерәм. 60-нчы, 70-нче елларда, аннан соң да әле, безнең татар дөньясында менә дигән иҗат итеп яшәүче егермедән артык зур, дәрәҗәле, бөтен дөнья таныган композиторларыбыз бар иде. Бүген татарлар арасында ничә композитор саный алабыз? Кая киткән ул композиторлар? Аны без югалтканбыз. Битараф булган өчен. Безгә Европа культурасы кирәк булган, башкасы кирәк булган. Уку системасында булганмы безнең өзекле? Бүген композитор юк. Татар моң дигән төшенчәне тудырган. Моң тудырган, татар ул моң. Минем бер шигырем дә бар иде, бик шундый тавыш кузгаткан татар моңы дип. Татар моңы татарны яшәтә торган тел белән янәшә, тел белән янәшә. Иң әһәмиятле. Бүген без моң тудырмыйбыз инде, юк. Элеккегесен Менә бүген безгә алынырга кирәк, композиторларыбыз булырга тиеш. Мин санап-санап карадым, биштән артыкка бара алмыйм берничек тә. Дүрт мәртәбә кимиткәнбез. Без кимиткәнбез аны, башкалар түгел. Битарафлыгыбыз белән кимиткәнбез без аны. Бездә булырга тиеш, егермедә, утызда дөнья күләмендә иҗат итә торган. Рәшит Кәлимуллин шикелле, мәсәлән. Дөнья күләмен чала торган композитор. Эстрадабызга күз салыйк инде. Ну, А белән Б-ны, А белән Я-ны аера белми торган кешеләр сикерә-сикерә эстрада безнең халыкны тәрбияли. Алар милли о, милли аң, милли, милли горурлык сөйли. Рәш болай була. Бик билгеле бер җырчыбыз минем бер җырымны башкарды. Балтачка килделәр, Балтач үзәк культура йортында, мәдәният йортында чыгыш ясыйлар. Сүзне бозган бер урында. Концерт беткәннән соң, сәхнә артына менәм, сөйләшәм, тегең белән исәнләшеп, концертлары белән котлыйм. Менә мин әйтәм, шундый хәл булган. Эй, Гарифҗан абый, аның музыкасы көчлерәк булса, сүзе кемгә кирәк соң инде? Менә шушы кешеләр безнең бүген менә татар халкын алып бара. Алга. Татар халкына үсеш тәэмин итә. Болай булмый. Менә икенчесе. Менә бүген безнең халык үзенең кем икәнен белми, чыннан да. Без башладык сүзне, татар булмагач мин кем? Алай дигән кеше юк татарда. Хәтта менә татар районы булган бездә дә. Ул үзен татар монгол дип белә. Безгә бүген менә бөтен халык үзен аңлый торган, үзен белә торган, үзенең нинди халык, аның тамырында нинди кан ага, менә шушыларны аңлата торган, ну, бер илле бит. Бөтен халыкка да барып җитә торган, аның йөрәгенә барып төшә торган китап кирәк, татар тарихы китабы. Әби дә аңласын, бабай да аңласын, бала да аңласын. Җиде томлык татар тарихын эшләдек. Бу безнең зур казанышыбыз. Ул кирәк иде, ул безнең тарихыбызны барлады. Ләкин аны бит безнең әбиләр укый алмый. Файдаланабыз аннан, алар бик кирәк. Академиягә өчен бик зур рәхмәт. Но шушындый китап. Тагын бер нәрсә игътибар итәсез. Менә безнең сөйләмә җитте дип әйтәсез. Бер генә фикер әйтәм. Менә безнең бит инде муниципаль җитәкчеләр бар, район күләмендәге җитәкчеләр, республика җитәкчеләре һәм башкалар. Менә һәрбер звенога кирәк үзенең милли аңы, Милли горурлык хисе булган кадрлар үзәге. Менә бүген кереп сөйләшеп карыйбыз, күп менә район җитәкчеләре башкасы белән. Алар күз алдына китереп утырды була. Ни өчен безнең халык бүген укымый? Яздырырга тиеш. Моны район хакимияте җитәкчесе үз кулына алырга тиеш. Без аны шулай эшли идек 90 нчы елларда нинди хәлләрдә коткарып калдык без аны. Колхозларга мин үзем эшләп, график җиткерә идем. Татар Ватаным Татарстан шуның кадәр языласың, чаянга шуның кадәр Шуңа күрә алалар ялгыш укыйлар. Ә бүген алмыйлар, юк бит инде, милли Менә шушындый проблемалар. Тагын бер әйбер әйтеп. Менә без монда язмыйбыз. Стратегиядә язылган. Казан ул татар халкының рухи үзәге. Ләкин шулаймы соң? Менә Новгородка барып карыйбыз, Казанга барып карыйбыз. Безнең Казан тизрәк үсә. Алгарыш белән үсә, әйбәт үсә. Теге шәһәрләргә. Ләкин ул шәһәр, Казан шәһәрен Новгородтан аерып булмый, Смоленскидан аерып булмый, Рязаннан аерып булмый. Ничек ул татар халкының рухи үзәге була? Казанда һәрбер төзелештә безнең үз йөзебез күренә. Без бит милли республика. Казан милли республиканың башкаласы. Менә мондый нәрсәләрнең бөтенесен дә безгә чагылдырырга кирәк. Безнең юморыбызга игътибар итегез әле бүген. Менә ниндидер берәр концертка баргач, юмор номерын карарга керешсәң, чыгып китәсең килә, кайвакытта балаң белән буласың. Ну, бит дөресен генә әйткәндә чыгарып кына Болай булмый бит инде. Менә шушындый тәкъдимнәр бик кәгазь битенә Рәхмәт сезгә. Миңа мин берничә записка алдым, шуңа күрә берсен, икесен укып китәсем килә. Күп итеп записка алдым, икәү генә булды, шуңа күрә икесен укып китәсем килде. Татар халкы, саф татар гаиләләре кирәк, аларга өстенлек бирү. Хактан да менә гаилә-гаилә дигәндә без инде теге саф, чиста дип гаилә, татар гаиләсе. Шуңа күрә безнең конгресс составында татар гаиләсе оешмасы бар, ләкин ул ныклап эшләп китә алмый. Әле без аңа, мин инде әйттем, аның буенча эшләргә дип һәм шундый зур фикерләр бар, татар гаиләләре буенча эшләп, хактан да безнең Татарстанда, Казанда, бүтән өлкәләрендә татар гаиләләре буенча фестиваль ясарга. Менә Монда язылырга икән, саф татар гаиләләре дип, буын-буын белән дөньяга күтәртерлек менә ул династия саф татар гаиләләре. Без аның турында эшлибез һәм бу безнең планда булачак. Һәм монда теләк килде инде, Камәрия ханымга да сүз бирегез, зинһар, аның да ишетәсем килә дип әйткәннәр, шуңа күрә микрофон сезгә. Хәерле көн, рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, стратегиянең безнең уебызча, стратегиянең асылында кызыл җеп булып барырга тиеш кебек безнең милли мәгариф системасын, тулы канлы милли мәгариф системасын торгызу өстендә актив эшчәнлек. Ул татар балалар бакчасы, ул Барлык фәннәрне ана телендә укыта торган мәктәпләр беренче сыйныфтан һәм унберенче сыйныфка чаклы, чөнки милли үзаң тәрбияләү, телне тулы канлы итеп, төрле яклап, математика, физика, химия, тарих, география фәннәрен татар телендә уку аша бара милли үзаң. Калганы бүтән төрле юл белән, мин әйтмим, аның калган алымнары аның шушыңар ярдәм итү юллары гына. Милли университетны булдыру, безнең Татарстанның Фәннәр академиясе бар, шулай итеп милли мәгариф системасы үзенең тулы канлы юлына әйләнеп кайта алса, менә монда утырган яшьләр киләчәктә, менә ул илленче елда, менә без булдырдык дияр, диеп әйтерләр дигән өмет бар. Безгә тарихта шанс бирелде, безнең халыкка. Бүген беренче көн бу залда менә нинди ялкынлы чыгышлар һәм Нечкә, нәфис уйланулар, без бу шанстан файдаланырга тиеш. Кабат бирелмәскә мөмкин. Рәхмәт. Менә тагын минем әйтәсем килә, хактан да ике сәгать мин әйткән идем регламент буенча, дип инде вакыт тәмам булып килә. Безнең бу беренче очрашу, ләкин соңгы түгел. Мин иң башында әйттем, сәгать уникедә башлаганда без бу үзебезнең стратегия эскизын куйдык үзебезнең сайтка. Монда безнең мәгълүмат эшчәннәре турыдан-туры репортаж алып бара. Кич белән булачак инде, халкыбыз моны белә башлый, укып. Шуңа күрә безгә җомга көнне Нурлатка барганда, беренчедән, монда беренче чыгыш булды. Һәм без инде анда икенчегә барабыз. Бер караганда ул җиңелрәк булырга тиеш, ләкин ул җиңел булмаячак, чөнки әле менә бу фикерләр белән без үзебездә тагын үзгәртеш кертергә тиешбез. Шушы ике көн эчендә, минемчә, барыбер бер генә булса да әйбәт безгә тәкъдим булачак, без аны карап кертергә тиешбез. Шуңа күрә әле алда эшлиселәр күп. Минем иң зур теләк, без монда хактан да актив дидек, районнардагы үзебезнең конгресс буенча җитәкчеләрне җыйдык. Менә шушы стратегияне иң беренче үзебез аңлап, аны үзебезнең халкыбызга җиткерү. Бүтән милләт вәкилләренә җиткерү һәм алардан бергә эшләүне сорау, үтенү һәм эшләү. Шуңа күрә иң беренче без үзебез аңларга тиеш. Без кичә сәгать иртәнге тугызда үзебезнең конгресста иң беренче бөтен эшчеләрне җыелып, бөтен активны аларга аңлаттык. Чөнки әгәр дә, мәйтәм, без сездән башламасак, иртәгә кайтып сөйләгәчтен, сез өйгә кайтырсыз, сезнең хәләл җефетләрегез, әти-әниегез, туганнар сорар, нәрсә ул дип. Сез ә безгә күрсәтмәләр, ул дөрес түгел, шуңа күрә без башта үзебездән башладык. Конгресста эшләгән һәрбер кешегә барып җитеп аңлаттык һәм әйттек, сез безнең төп агитаторлар. Аңларга. Менә мин дә әйтәм, сез төп безнең агитаторлар, татарлыктан башка агитаторлар, чөнки сезгә килеп сораячаклар, районга кайткач та нәрсә сөйләделәр, нәрсә күрсәтделәр, сезнең яктан нинди шелтә булды, нинди тәкъдим булды, нинди, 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 менә бөтен җирдә нинди була, без үзебез беренчедән аңлата белергә тиешбез. Әгәр дә сез аңлап, аңламыйча аңлата алмасагыз, бу районда, бу өлкәдә, бу авылда ул пешек була, безгә ул кирәк түгел. Шуңа күрә без адресларны әйттек, телефоннарны әйттек, без монда, без Казанда, без Норлатта. Миңа бүген бик күңелгә ятты. Бүген безнең Бөгелмәдән килгән җитәкче, килеп карыйсым килә, ничек барасыз микән, чөнки без Бөгелмәдә үткәрәбез. Менә бу инде зур җаваплылык. Әле Бөгелмәгә без икенче атнага гына барабыз. Ә ул монда килеп инде карыйм, ничек була микән, беренчесеннән үк дөрес алып барып китәсем килә дип, менә шушындый булырга тиеш инициатива да һәм зурлык та. Шуңа күрә, беренчедән, бу шушындый бурыч һәрберебездән. Без соңыннан очрашып әйтәчәкбез, кем күпме очрашты, кем күпме тәкъдимнәр җыйды, кем, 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 алар буенча булачак. Шуңа күрә ансы үзебезгә язып алдык. Һәм икенче инде тагын бер зур әйбер, без монда тавыш күтәреп, кул күтәрмибез. Чөнки безнең әле бу проект түгел. Без аны үткәрәчәкбез июньдә һәм августта. Шуңа күрә бу аңлату. Шуңа күрә кемдер әйтә алмасын, килдек тә, сөйләделәр дә, кул да күтәрмәдек дип, шуңа күрә безнең программада юк. Ләкин мин әйттем, әгәр дә менә килгән кешеләребез арасында кемдер сорау бирәсе килсә, тәкъдим бирәсе килсә, аны язып бирергә дә була, яки чыгырга да була. Шуңа күрә әгәр дә кемдер ниятләп әйткән була икән, сүзем бар, әйтәсем килә, тәкъдимем дисә, безнең микрофон хәзер әзер. Теләсәләр булса, рәхим итегез. Без теге баштан ук әйтмәдегез, кемдер яздырып килеп, әзерләнегез, андый гадәт юк. Шуңа күрә, әгәр дә кемдер менә шушы чыгыш вакытында үзен шушындый-шундый фикер, фикерләр, тәкъдимнәр булганда язып җибәрергә була, интернетка язырга була, хәзер әйтергә булса, тәкъдим дә, фикер дә, бөтен нәрсә. Әгәр дә булса, рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Ул чагында, җәмәгать, барыбызга да беренчедән бик зур рәхмәт. Хактан да шыгрым тулган зал. Әле Камәрия апа да әйтте, кайбер вакытта сөйләгәндә, җәй булса, чебен очканнарын ишетеп тора идек, чебеннәр юк, шуңа күрә менә шундый матур бара дип, шуңа күрә ул без, хактан да татар кешесе, татар халкы безгә, барыбызга да бик зур рәхмәт дип, кул чабыйк әле, әйдәгез. Икенчедән инде менә без Арча җирендә үткәрәбез. Мондагы җирле җитәкчеләргә, килгән җитәкчеләренә, каршы алып оештырган кешеләргә бездән дә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һава торышы бик матур, кыш кебек җылы да, шуңа күрә, Алла бирса, барыбызга да исән-имин туган җирләребезгә кайтып, хактан да менә шундый очрашу булган дип, рупор кебек һәрбер татар гаиләсенә һәм бүтән милләт гаиләсенә җитергә. Әгәр дә сораулар булса, әле без монда калабыз, шуңа күрә бик зур рәхмәт, очрашу тәмам.